Галия Сафиуллина. Заһидә. Табигатьнең чиста, матур, сихри, кешеләрнең күңел кылларын тибрәндерә, хисләндерә, илһам бирә торган, Аллаһыбыз яраткан бу тылсымлы кычагын кем генә күреп, сокланып туяр икән? Юк, туеп булмый, бер кайчанда. Авыл баласы нигезеннән чыгып китүгә, газиз ата-анасын, туган йортын, шул серле табигатен сагынып, сагышланып яши бит. Туган авылга багышлап язылган шигырьләрнең, җырларның саны да билгеле түгел. Алар бик күп, бихисап. Туган авылын сагынып, мәгәен һәр адәм баласының күңел төпкелендә матур сүзләр, җырга салынган көйләр яшидер. Шуңа да кеше авылына кайту белән таллы инеш буена, тургайлы чишмәгә ашыга. Җәйге каникулда Мәрьям гел әбисе белән авылга, әнисенең туган ягына кайта торган булды. Авылны бик якын итте ул. Әбисенең бакчасы артындагы таллыкка бер үзе төшеп утырырга яратты. Шул таллар янына инеш буена төшмәсә, күңеле тыныч булмый аның. Бүген дә тиз генә әбисенең өен җыштырып алды да, матур итеп киенеп, чыгып китәргә ашыкты. Шул тал тирәк тартагына бит үзенә. Үзе ярата торган урынга, кечкенә тау итәгенә килеп утырды кыз. Әнә нинди матурлык. Искиткеч бит. Инеш шундый тыныч ага бүген. Ә чишмә тавышы әйтеп бетергесез моңлы. Андый тавыш тагын кайда бар икән? Бер җирдә юктыр. Шилтер-шилтер итеп, күңелләрнең иң нечкә, иң тирәндә яткан хисләрен уятып, матур итеп тавыш чыгарып ага. Менә шул чишмә агышы Мәрьямнең йөрәк хисләрен шигырь юлларына салырлык илһам тудыра. Шул таллыкта аның күңелендә нинди генә әсәрләр тумый. Алай гына мәле, шул шилтерәп аккан чишмәгә иптәшкә тургай кушылып җырлый. Чишмә тургае. Әйе, авыл халкы аны чишмә тургае дип йөртә. Чөнки ул беркемне дә чит итми. Инеш буенда ял итәргә, чишмәгә суга килгән кешеләрнең һәрберсенә тавыш бирә. Мәхәббәт аңлашкан, серләшкән кешеләрнең барысын да ишетеп тыңлап тора. Шатлыклы хәбәр ишетеп, моңлы итеп җырласа, борчулы мизгелләрдә җырлавыннан туктап кала. Ул барысын да аңлый сыман. Чишмә тургае һәр кешенең сөенеченә дә, көенеченә дә бердән-бер шаһит. Менә Мәрьямнең яңа гына язылган шигыренә көй дә туып килә. Кара әле син, нинди матур җир дөньяга килде. Мәрьям аны отып хәтерләп калырга тырышып, кат-кат җырлап карады. Аның таллы чишмә җыры шул таллар янында инеш буенда туды. Ул тагын бер кат җырлап карый. Бик тә матур. Менә хәзер ул торыр да, әбисенә менеп, шул яңа иҗат иткән җырын җырлап күрсәтер. Юк шул, юк. Бар сандугачлар, тукта, кайтма. Без дә сиңа җырлап илһам чишмәңә моң өстибез дип сайрашып, кызны туктатып калдылар. Ул баскан җиреннән кире килеп утырды. Шул сандугачларның, тургайларның моңлы тавышына, шилтерәп аккан чишмә агышына каршы килерлек көч таба алмады кыз. Аның ике якка үрмичә генә таралып киткән чәчләрен каяндыр килеп чыккан назлы җил таратып җибәрде. Шул ук җил талларның инешкә илеп төшкән ботакларын да бераз селкеткәләп куйды булса кирәк. Анда кунган кошлар, табигать бишегендә тибрәлеп, тагы да матур авазлар чыгарып сайраштылар. Бу күренешләрне Мәрьям тын да алмый карап, тыңлап утырды. Табигатьнең мондый байлыгын Аллаһ Тәгалә шундый итеп яраткан бит. Бу матурлыкка таң калып, хозурланып, бик озак утырды Мәрьям. Һәм үзе язган җырын килеп җибәрде. Сандугачлы таллар үскән җирдә, чишмә ага моңлы шилтерәп, фәрештәләр куна иңнәремә, су эчкәндә изгелек теләп. Чишмә моңы ага күңелемдә, моңлы бер җыр сыман тезелә. Айның нурын, сандугачның моңын, таллар шавын алган үзенә. Күңел гөлләремне кырау алса, чишмә моңын тыңлыйм туйганчы, учларыма алып суын эчәм, күңелемә рәхәт булганчы. Шилтерәп аккан чишмә тавышының моңын салдым яңа җырыма. Моң ташкыны ага күңелемдә, дәва алам шуннан җаныма. Мәрьямнең әнисе Заһидә авылда чибәр, уңган, акыллы бер кыз булып үсте. Әтиләре яшьли бу дөньядан китеп баргач, бар мәшәкать әнисе Гөлсем җилкәсенә төште. Ул көн димәде, төн димәде, фермада бузаулар янында эштә булды.
Авыр кайгысында шул бызаулары янында таратты ул. Күзләрендә яше тиз генә кипмәде. Кызы күрмәсен дип, өйдә тешен кысып түзеп, эшкә килеп керүгә, кычкырып еламаган көне булды микән аның. Заһидә бер ялгызы диярлек үсте. Дөрес, аңа эш җитәрлек булды ансы. Өйдә эш тавык чүпләп бетерерлек түгел. Идәнен дә, керен дә юасы, әнисе кайткан төшкә ашарга да пешерәсе. Бәләкәйдән үк эшкә өйрәнеп үсте ул. Бакчада эшләү дисеңме, өй җыештыру дисеңме, барысын да тәртип белән кырт иттереп башкарды. Аш-су пешерергә дә бик оста иде. Әнисе кайтып ашарга әзерләргә тотыну белән бәләкәй алъяпкычын киеп, аның янында кайнашырга тырышты. Шулай итеп ул хатын-кыз эшенең барлык серләренә төшенеп үсте. Әйе, алар тормышны әниле-кызлы икесе бергә тарттылар. Ират булмаган йортта айруча эш күп бит. Йорт каралтының да әле бер җире, әле икенче урыны җимерелеп кенә тора. Һәр чак кеше чакыртып та бетереп булмый. Алар гел икесе балта, чүкеч тотып эшкә керештеләр. Хайван асрагач, пешәне дә соламы да кирәк. Чалгы тотып, көтү кайткан вакытка дип, капчык белән пешән алып кайтуны да кайгыртып яшәделәр. Көзен, кырда урып җыю эшләре тәмамлангач, алар бергәләп арба тартып, җирдә җыелмый калган чигендерләрне җыеп кайттылар. Малларны кыш буе ашатасы бар бит. Шуның өстенә мәктәпкә барырга, дәрес әзерләргә кирәк. Мәктәптә дә гел 5-легә генә укыды Заһидә. Әмма мәктәп еллары җиңел булмады кызга. 2нче сыйныфны тәмамлаган чагы. Җәй көне пешән әзерләп, кышкы саклауга кую вакыты. Әнисе эшкә киткәч, Заһидә үзеннән 2 тапкыр зуррак сәнәк тотып пешән киптерә. Кичен пешәнне сәндерәгә менгереп өеп куялар. Заһидә өстә алып тора, астан Гөлсем бирә. Көндә шулай әз-әз җыеп, кышлыкка шактый гына пешән әзерләнде. Бер көнне Заһидә, әнисенең эштән кайтканын көтмичә, лапас өстенә менеп, андагы пешәнне бер күчкә җыеп куярга уйлап, баскычтан әкрен генә менеп китте. Эх, әнисен көтәсе калган икән. Юк шул, янәсе аны шатландыра. Менүен менде кыз. Эшен дә бетерде. Төшәргә генә калды. Беренче токтасына басам дигәндә генә, баскыч авып китеп, Заһидә егылып төште. Һәм бик каты башын бәреп, шунда ук аңын югалтты. Берәр сәгатьләп яткандыр, әнисе кайтты. Өй ишеге ачык, кызы юк. Ул ары чапты, бире чапты, бакчададыр дип чыгып барганда, күзе лапас уртасында ятучы кызына төште. Кызым, Заһидә, ни булды балам? Килеп башын тотып караса, әнисенең кулы канга буялды. Балам, ни булды сиңа, Заһидә, уян, кызым. Гөлсем куркуыннан нишләргә белмәде. Кызы үлгән кебек ята. Йөрәк әрнүеннән ачыргаланып, кемдә булса ярдәм итегез дип кычкырганын сизми дә калды. Бу тавышка бакчасында нидер эшләп йөргән күршесе Сәлим йөгереп керде. Ни булды, Гөлсем? Нигә шул чаклы каты итеп кычкырасың? Ут чыккан диярсең. Бу ни? Заһидәгә нәрсә булды? Белмим. Әле генә эштән кайттым менә. Өйдә булмагач, аны эзләп бакчага чыгуым иде. Ул аңсыз ята. Бар әле зинһар шәфкать туташын чакырып мен. Кызым үлә бит. Гөлсем өтәләнә елый, нишләргә дә белми. Сәлим чыгып, мотоциклын кабызды да Фирүсәне алып килергә китте. Заһидә һаман күзен дә ачмый, ыңгырашып кына куйгалый. Озак та үтмәде, шәфкать туташы килеп керде. Исәнмесез, Гөлсем апа, нәрсә булды Заһидәгә? Белмим бит, менә ята, егылып төшкән булса кирәк. Әнә баскыч тауган. Нигә дип лапас башына менгәндер, белмим. Булышыгыз, зинһар, Фирүсә. Шәфкать туташы Заһидәгә шунда ук беренче ярдәм күрсәтте дә, аңына килү белән районнан ашыгыч ярдәм чакырды. Ара ерак булмаганлыктан 20 минутлап чамасы вакыт узды микән, табиблар килеп тә җитте. Бер карау белән кичекмәстән хастаханәгә алып китәргә дип карар кылдылар. Гөлсем алар белән китте. 2 сәгатьләп операция ясадылар. Гөлсемнең шул 2 сәгать эчендә башында агармаган чәче калмагандыр. Бик борчылды ул. Хәтта аның үзенә дә укол ясарга туры килде. Заһидә 4 сәгатьтән соң гына күзләрен ачты. Әнисе көн-төн янында булды. 2 аягы да сынган, башы яраланган кызны табиблар 2 атна эчендә дәвалап өенә озаттылар. Дөрес, култык таяклары белән генә. Ендә ул әле тиз генә ярдәмчесез аягына баса алмады. Әнисенә бик авыр булды. Иртән иртүк торып, башта малтуар карый,
Кызы торган вакытка иртәнге ризык әзерли. Аннары юындыра, ашата, эшертә дә эшкә йөгерә. Кай вакытта ул бик арый, төшенкелеккә бирелә. Ләкин кызын аякка бастыру теләге көчле булу аңа көч бирә. Сентябрь айда җитте. Заһидә укырга бара алмады. Башындагы гематома һәм аяклары аңа бу елны мәктәпкә йөреп укырга мөмкинлек бирмәде. Аны укытучылар өйгә килеп укыттылар. Шулай булса да, ул сыйныфтагы барлык укучылардан алда барды. Укытучы апасы яңа дәрес аңлата башлаганчы, ул инде аңа теманы үзе сөйләп бирде. Заһидәнең шундый башлы булуына укытучыларның да исе китте. 3нче сыйныфны шулай өйдә укып, бишлеләргә генә тәмамлады ул. 4нче сыйныфка үзе мәктәпкә йөреп укыды. Әкренләп әнисенә дә ярдәм итә башлады. Гөлсемнең дә кәефе күтәрелде. Айлар, еллар узды. Заһидәнең соңгы имтиханнар бирәсе елы. Хыялы укытучы булу. Институтта белем алып, туган авылына, әнисе янына кайтып, үзе укыган мәктәпкә эшкә кайтырга тели ул. Ләкин соңгы вакытта бик нык үзгәрде. Кичләрен бизәнеп ясанып, бернинди ачулануларга да карамастан каядыр чыгып китү ягын карады. Өйгә төн уртасында гына кайта. Әнисе кайда йөрү белән кызыксына башласа, я җавап бирми, я иптәш кызларым белән кич утырдык дип алдалый. Билгеле инде, әнисенең моңа эче пошты. Бер көн ул кызының кайтканын, урамга чыгып, өй артына качып күзәтеп торды. Сәгать 11 тулды, кызы һаман юк. Ул эштән бик арып кайтса да, кызының кайда, нишләп йөргәнен беләсе килгәнгә, кайтканын көтәргә булды. Урамда үзәкләрне өзеп, кышлар сайрый. Көндезен җылы булса да, җәй көне түгел шул, кичен бераз суыта. Туңганын сизсә дә Гөлсем түзде. Аның күңеле тулды. Кычкырып елыйсы килде. Булай кызын эзләп йөрер дигән уй башына да килмәгән иде бит. Ни булды соң аның кызына? Кая хата җибәрде ул? Нәрсәне күрми, сизми калды? Алар бит бер-берләрен күз карашлары белән генә аңлашып, икесе бер бөтен кеше булып яшиләр иде. Ә хәзер араларында әллә нинди сәерлек, салкынлык пәйда булды. Гөлсемнең күкрәк туры кысыла. Ире үлеп ялгызы калгач та мондый салкынлыкны, ятимлекне сизмәгән иде ул. Янәшәсендә кызы булганга, аның яшәргә өмете, киләчәге бар кебек иде. Салкынлык аның тәнен генә түгел, җанын да ишетте. Җан ишүе тагын да авыррак икән. Тирән уйга батып, калтырап утыручы Гөлсемне капка төпләренә килеп туктаган машина тавышы уятып җибәргәндәй булды. Әнисе куркып калды. Кем булыр икән бу? Машинадан төшүче кеше юк. Машина янына барыргамы, юкмы дип торганда гына, кинәт кабина ишеге ачылып китте. Аннан шул мизгелдә кызы Заһидәнең кычкырып көлгән тавышы ишетелеп калды. Гөлсемнең өстенә әйтерсең салкын су сиптеләр. Ул тагын да катырак калтырана башлады. Бу бит минем кызымның тавышы. Бу бит минем Заһидәм. Ә машина хуҗасы кем булыр икән соң? Яннарына барырга курыкты. Кызы да һаман чыкмый. Шулай ярты сәгать чамасы узгандыр, Заһидә шаркылдап көлә-көлә ниһаять машинадан төште. Артыннан бер ир заты чыгып, аны янә эләктереп алды. Алар шулай бик озак аерылыша алмый тордылар. Инде кирип китәм дигәндә генә, теге адәм кызны тагын кочагына алды. Тагын иреннәр иренгә кушылды. Бу хәл Гөлсемнең башына сыймады. Ул көч хәл белән утын өстенә килеп утырды. Башына да китермәгән иде бит кызының шулай чит ирләр белән мондый юлда йөрүен. Аның күз алдыннан Заһидәнең сызыла башлаган гына тормыш юлы узды. Әтисе дөньядан киткәндә аңа бары 5 яшь кенә иде. Гөлсем шул нарасыен тотып, бер ялгызы бу авылда калды. Ул үзе читтән килен булып төшкән иде. Мәрхәмәтсез язмыш иртә аерда аны сөйгәненнән. 7 ел гына яшәп калдылар. Шул хәтле матур башланып киткән тормышлары кыска гомерле булды. Заһидә ятимлек ачысын татымасын дип ул көн-төн эшләде дә эшләде. Иптәшләр арасында кимсенмәсен өчен киемен дә алды, тәмле ризыкларын да ашатты. Үзе иске шәлен, иске галошын киеп йөрсә йөрде, әмма кызын кимхур итмәде. Гомумән алганда, ул бары тик кызы өчен генә яшәде. Гөлсемгә күз төшерүчеләр дә аз булмады, кияүгә сораучылар да бар иде. Аның беркемне дә ишетәсе дә, күрәсе дә килмәде. Бары кызы турында гына уйлады. Мәктәптә тырышып укыды Заһидә. Бер генә кичә дә, бер генә концерт та оннан башка узмады. Гөлсем аның һәрбер уңышы өчен шатланды. Күзләренә карап, аның уйларын укыды. Әмма хәзер ул газиз баласын танымый. Ни булды соң кызына?
Нәрсәне тиешенчә эшләмәде Гөлсем. Соңгы арада ул әнисеннән нидер яшерә. Элеккечә кара каршы утырып, сөйләшә-сөйләшә чәй дә эчмиләр. Әнисе чакырса да мең сәбәп табып кызы табын янына соңрак утыра. Заһидә өйгә кереп киткәнче, Гөлсем утыннар өстендә шуларны уйлап утырды. Шап иттереп япкан капка тавышы гына аны сискәндереп уятып җибәрде. Ул машинаны күреп калырга тырышып, әкрен генә капка янына килде. Аның килүен күрү белән теге әдәм машинасына утырып китеп барды. Шулай да Гөлсем машинаны карарга өлгерде. Бу бит колхозга килгән урып җыю машинасы. Аның шофёры читтән килгән ир уртасы кеше. Чак кына егылмый калды Гөлсем. Ул ират һәр көнне фермага азык ташый. Кара әле, аның кызы 17 яшендә тулмаган Заһидәсе ир кеше белән мәхәббәт уйнап йөри. Башка сыймаслык хәл бит бу. Гөлсемгә тагы да авыррак булып китте. Булмас. Дөрес түгелдер бу. Ни хәл иттем, кемнән ярдәм киңәш сорыйм икән? Буларның эшләре бик тирәнгә киткән булса ни эшләргә? Соң инде ир уртасы кеше кыз бала янына күзенә карап торыр өчен килеп йөрмидер. Я Аллам, тагын ниләр күрәсем бар икән? Бу хурлыкка ничекләр түзәргә булыр? Башларыма сыймый бу хәл. Өйгә ничек керим дә, ничекләр сүз башлыйм икән? Гөлсем апа бик аптырап баскыч төбендә утырганда, ишек тавышына сискәнеп куйды. Әни, нишләп утырасың? Мин кайттым, сине дә юк. Куркып калдым. Өй ишеге ачык, кайда булдың? Мин, кызым, сине каршы алырга чыктым. Ә менә син кайда йөрдең? Кызлар белән кич утырдык дип, күзләрен яшереп Заһидә әнисен алдарга маташты. Кайсы җирдә утырдыгыз? Капка төбендәге машина эчендәме? Кызым, син ул әдәмнең 2 баласы, хатыны барлыгын беләсеңме соң? Беләм, әни. Мин аны яратам. Ул сиңа әтигә яраклы бит. Кызым, башың эшләмиме соң әллә синең? Синең укыйсың бар. Киләчәгеңне каплыйсың бит кара болыт белән. Аларга матур кызлар кычарга гына булсын. Син бит авылның иң чибәр кызы, менә дигән егет табар идең. Әле бит сиңа һөнәр сайларга, укырга кирәк. Нинди ярату ул, кызым? Мин сине шул мәсхәрәне күрергә дип үстердемме ни соң? Битем белән җир себерәм бит сине укырга кертеп кеше ясар өчен. Гөлсемнең хәле китте. Ул өйгә кереп караватка барып утырды. Ул япкычы белән күз яшьләрен сөртеп алды. Аның эченә ниндидер шомлы курку керде. Ниндидер начарлык сизә аның күңеле. Заһидә әнисенең әйткән сүзләрен ишетмәде дә. Аның уенда гел Илнар иде. Юк, Илнар бит иләндем димәде. Булмас. Ул Заһидәне алдамас. Ул бит аны тормыштан да катырак яратам дип антлар итте. Заһидәнең беренче саф хисләрен таптамас ул. Булмас. Әнисе урынына фермага баргач башланды аларның мәхәббәтләре. Заһидә бызаулар карап бетереп, кайтырга гына тора иде, селос тиеп бер машина килеп туктады. Шибәр кыз, кая бушатырга икән азыкны дигән булып, бу ират машинадан төшеп, күзләрен майландырып, Заһидә янына ук килеп басты. Мин белмим бит, әнә бригадир Салих абыйдан сорагыз, диде Заһидә. Ул да егетнең күзләренә туп-туры карап катып калды. Шул бер мизгел эчендә алар арасында ниндидер сихри көч кабынды. Алар икесе дә бер-берсенә карап катып калдылар. Заһидәнең озын кара кирфекләре астында кап-кара шымырт сыман янып торучы күзләре Илнарга селкенергә дә ирек бирмәде. Аның йөрәге дык-дык тибә башлады. Аяклары атламас булды. Хәер, аның селкенәсе дә килмәде. Бу матурлыкка хайран калып, бу татлы мизгелнең тәмен татып калырга тырышты ул. Әмма бу тынлыкны бригадир абыйлары бозды. Тамак төбен кыргалап, кулына сәнәк тотып, алар янына ук килеп басты. Әнәкәш, азык китердеңмени? Әйдә, машинаңны арткарак чигереп, эчкә кереп бушат. Терлекләргә ашарга бетте. Хәзер, абзый, хәзер, дип Илнар көч хәл белән урыныннан кузгалды. Заһидә йылдыз тоткан сыман кая басканын белмичә бызаулары янына кирип китте. Әйтерсең, аның йылдызы атылды. Ул әле бер бызауны барып сыйпап килә, әле икенчесен маңгайыннан үбеп ала. Йылдыз дип кушкан, үзенең бик-бик яраткан бызавы янына барып, аны озаклап кочаклап утырды. Эх, нинди чибәр егет. Чибәр дип, алай шаккатырлык та түгел, әмма ниндидер сихри матурлык күрде. Аңа карата якынлык тойды Заһидә. Бу мәхәббәт дигәннәре әллә шул микән? Аның бит әле шул яшенә җитеп, бер генә тапкырда яратып караганы булмады.
ул сыйныфташ кызлары сыман хисләр дәрьясында кайнамады. Алар кичләрен егетләр ярату турында сөйләшсәләр дә, аның ачуы чыга иде. Күз яшьләрен түгеп, акылдан язарга җитешкән иптәшләреннән кычкырып көлде генә. Сыйныфларында нәрсә ул мәхәббәт дигән темага сочинение язганда да укытучысына буш дәфтәр илтеп бирде. Мин мәхәббәткә ышанмыйм, ялганлап язарга кулым бармады дип кырт кисте. Аның артыннан күпме егет килгәләп карады. Ул аларны куып кына җибәрде. Аңламаганнарны суккалап та алды. Бер кайчан да кабынмаган мәхәббәт ялкыны кирип бара түгелме соң аның йөрәгенә? Ул үзе дә аңлап бетермәде бу хисләрне. Ә шундый татлы, рәхәт икән ләбаса бу таныш булмаган хис. Аның бер дә юктан очасы килде. Кара нинди матур икән бит бу дөнья. Бызауларны бик әйбәтләп, яхшылап карады ул бүген. Аннары тиз генә киемен алыштырып, кайтырга чыкты. Фермадан чыгып бераз барган иде, янына выжылдап машина килеп туктады. Машина йөртүче чыгып тиз генә икенче яктагы ишеген ачты да, «Рәхим итегез, кем Заһидә» дип, аңа кулыннан тотып машинага менәргә булышты. «Ә син каян белдең әле минем Заһидә икәнемне?» «Ха, авырмы ни соң синең исемне белү?» Бер фәрештә пышылдады. Үзе көлеп куйды. «Ә син кем буласың инде?» дип Заһидә тавышын әкренәйтеп сорап куйды. «Мин Илнар. Таныш булыйк, туташ. Мин сезнең авылыгызда инде бер атна эшлим. Казаннан бер оешма уборкага җибәрде. Әниң әйтмәдемени? Бер көнне егезгә чакланы утыртып кайттым» диде ул. «Юк, әнием әйтмәде» диде Заһидә. Үзе күзләрен Илнардан ала алмыйча аптырады. Нигә әнисе аңа әйтмәде икән? Ул бит эштән кайтуга нәрсәләр булганын, хәтта бызауларның да һәрберсе турында бәйнә-бәйнә сөйли торган иде. Ярар инде, зыян юк, әйтмәсә ни. «Ничәнче сыйныфта укыйсың инде, чибәр туташ?» дип, кызның кулына үрелмәкче иде, Заһидә кулын тартып алды. «Курыкма, мин тешләмим. Әмма чибәр кызларны бек тә яратам инде. Бүген кич нишлисең соң, Заһидә?» «Нишлим, өйдә утырам». «Ә нигә бу матур көнне өйдә утырасың?» «Минем кичләрен улай чыгып йөрисем килми», дип кырт кисте Заһидә. «Әйдә бүген мин сиңа иң матур җирләрегезне күрсәтеп кайтам», диде Илнар Заһидәгә, башка сүз әйтергә урын калдырмыйча. «Кара әле, егет, мин үзебезнең авылның һәрбер почмагы белән таныш беләсең килсә». «Яхшы, килешәм. Минне дә таныштыр әле, авырсынмасаң». «Ярый. Менә кайтып та җиттем. Туктат машинаны» дип Заһидә төшәргә җыенды. «Ничек соң? Миңа авылыгызны күрсәтәсеңме?» дип Илнар кыздан җавап көтте. Заһидәнең чыгасы да килә, бераз куркады. Алайда бар батырлыгын җыеп, чыгарга риза булды. «Су буенда портал бар, шунда кич 8-гә киләм». Нинди көч шулай Заһидәне тиз генә ризалашырга этәрде, билгесез. Әллә соң аның бер кешедә кагылмаган яшь баладай саф күңеле шундый игътибарга сусаган булганмы? «Мин көтәм», диде Илнар. «Да, бу туташны кулга төшерүе бик авыр булыр дип уйлаган идем. Үзе килеп керегә маташа түгелмесең? Тиздән туташ минеке булып куярсың», дип уйланып куйды ул. Шунда аның исенә узган ел җәй булган хәл төште. Чак кына исән калды бит ул вакытта Илнар. Зәлия дигән бик чибәр кызны ул нәкъ шулай эшкә барган авылда очратты. Танышып китеп очраша башладылар. Зәлия бераз җилбәзәгрәк кыз булганлыктан Илнарга күп көч куярга туры килмәде. Ул егеткә үзе ябышты диярлек. Илнар каршы килмәде, кая сораса шунда утыртып алып барды. Һәм аларның уеннары тирәнгәрәк китте. 15 яшедә тулмаган кызны үзенеке итмәсенме? Әйе. Алар ул татлы мизгелләрне 2 ай буе кулдан ычкындырмадылар. Җәй көне кая тыныч урын бар, шунда икесе кунып кала торган булдылар. Илнар, әниең ни әйтерсең дисә дә, минем әни кирип ятканымны да сизми. Проблема түгел дип, егетнең татлы кочагыннан чыкмады кыз. Шулай 2 айлап мәхәббәт утында кайнаганнан соң, Зәлия кинәт кенә хәле бетеп йыгыла башлады. Әнисе аны район хастаханәсенә алып барды. Анализлар биреп табибка керсәләр, аңа 2 айлык йөгең бар диделәр. Әнисе аңын җуеп йыгылды. Зәлия нишләргә дә белми аптырап калды. Шуннан соң әнисен бичаракайны беренче ярдәм күрсәтеп чак кына теге дөньядан алып калдылар. Ул бик аптырады. Табибларга тагын бер кат әйбәтләп карагыз әле. Бу дөрес түгелдер дип ялварды. Әмма бу хәбәр дөрес иде шул.
Кыздан барын да сөйләттеләр. Илнар ул вакытта утта янды. Аның бит калада 2 улы белән хатыны да бар. Алар белсә нишләргә? Авыл кешесенә чыкмасын дип, Зәлиянең әнисе белән Илнар аны бер ерак авылга алып барып, баладан арындырдылар. Ул чакта Илнарның курыкканы, ул моны үзе генә белә. Әнисе хәтта төрмәгә башыңны тыгам дип янады. Илнар аның аягына егылып елады, ялварды, акчалата ярдәм итте. Кеше теленә чыкмасын дип кенә зурга җибәрмәделәр. Юкса хәлләре начар иде. Хатыны ишетмәсен өчен ул расчет алып авылдан тизрәк китеп барды. Эзләп тапмасыннар дип эш урынын алыштырды. Бик озак вакытлар куркып яшәде. Менә хәзер тагын шул ялгышын кабатларга җыена түгелме соң ул? Әйе, туктап уйланырга. Ул хәлләрдән соң төзәлергә вакытта булды бит югыйсә. Юк шул. Аллаһ Тәгалә хайваннан аермалы буларак адәм баласына сынар өчен нәфес тә, шуның белән бергә акыл да биргән. Әмма аңа һаман нидер җитми. Ул әнә шул нәфесен җиңәрлек көч таба алмый. Заһидә белән очрашуга ул сәгать 7дә үк килеп басты. Машина эчендә бераз җыештырып чистартып алды. Менә килер дип түземсезлек белән көтеп тора. 8 туларга берничә минут кала, Заһидә килеп җитте. Ул көндезге кебек иске халаттан түгел, бик матур җиңел күлмәк кигән. Изүен каптырып та бетермәгән. Күкрәкләре егетнең хушын алырлык булып, ярым күренеп тора. 2 якка чәчен үреп салган, аягына оек та кимәгән. Заһидәне ерактан ук Илнар күзе белән ашады инде. Машинаның ишеген ачып, кулыннан тотып чак кына кочакламый калды. Ул кирип утырды. Кабинага тәмле духи исе чыкты. Егетнең тәмам түземлеге бетте. Заһидәне шунда ук кычып алды. Ул контролен югалтты. Үз-үзенә сүз дә куйган иде бит югыйсә, моннан соң кызларга кагылмаска дип, булдыра алмады. Заһидә дә каршы килмәде. Ирнең кочагына кирип чумды. Үзе белән идарә итә алмады. Әйе, эй бу татлы сөю. Алар озаклап, шашынып үбештеләр. Заһидә кинода, китапларда гына укып карап белгән мәхәббәт утында дөрләп янды. Илнар аны шул хәтле татлы итеп назлады. Мондый вакытта каршы килерлек көч табып буламы соң? Юк, билгеле. Илнарның куллары беркем дә кагылмаган кызның күкрәкләренә шуышты. Шут-шут сайраган таң сандугачлары нигәдер җырлауларыннан туктадылар. Алар бит таңда бигрәк матур сайрыйлар иде. Әллә соң алар Заһидәнең бу ялгышын күзәтеп, моңнарын җуйдылармы? Нигә соң шилтірәп аккан чишмә янында тургай моңы ишетелми? Чишмә агуыннан туктамагандыр бит. Юк, ул да әкрен генә ага. Тик тургай нигәдер үзәкләрне өздереп, күңел кылларын өзәрлек итеп җырламый. Табигать яшәүеннән туктады сыман. Яшьлегенең кайнап торган матур вакытын югалтты бит кызчыгыбыз. Нигә соң ул беренче очрашуда ук бу хисләргә каршы тора алмады? Аның бит әлегә кадәр кулында тотып караучы булмады. Егетләр йөрде ансы. Ләкин аның күңелендә мәхәббәт уты кабынмады. Ул аларның берсен дә якын китермәде. Ирек 7нче сыйныфтан бирле Заһидәгә гашыйк булып йөрде. Ул аны бер тапкыр күрер өчен генә дә аларның капка төбеннән көненә ничә мәртәбә велосипед белән узып китә иде. Ә мәктәптә аның артыннан бер адымда калмый күзәтеп сыкланып карап йөри. Йөрәккә буйрык биреп булмый диләр бит. Бик дөрес фикер ахыры бу. Ул нигәдер аны ярата алмады. Ирекнең килмәгән җире юк. Үзе чибәр, үзе уңган, акыллы, сыйныфларында иң алдынгы укучы. Әтисе колхоз рәисе булып эшли. Заһидәнең әнисе Ирек турында кат-кат әйтеп карады. Кыз тыңларга да теләмәде. Илнарга бер күрүдә гашыйк булды. Иң асыл сыйфаты булган сафлыгын, чәчкә атып килгән яшьлеген бер сүзсез аңа бирде. Заһидә өенә таң алдыннан гына кайтып керде. Аяк очларына гына басып кирип ятты. Әнисенең аның кайтканын сизмәвенә кыз бик шатланды. Көне буе аяк өстендәге әнисе бичаракай тирән йокыга киткән иде. Ул төнне бер дә йоклый алмады Заһидә. Күзенә йокы кермәде. Иртән әнисе кызын уятмаска тырышып, шыпырт кына чәен эчеп, эшкә китте. Менә шулай аларның мәхәббәтләре кабынып китте дә инде. Заһидә очрашуларны көтеп ала алмыйча интекте.
Кич җитә башласа, төрле сәбәпләр табып өйдән чыгып китү ягын карады. Дөрес, ул өйдә әнисенә булышмады түгел, булышты. Фермага да барып эшләшеп кайтты. Имтиханнарын да яхшы гына бирде. Әмма аның яшь вакыттан бирле хыялланган укытучы булу теләге арткы планга күчте. Хәер, аның башы хәзер укуда түгел шул. Әнисе ут йотып, ничек итеп кызын укырга җибәрү теләге белән йөрсә, кызы киресенчә ничек итеп Илнарга ияреп китү ягын карады. Менә бүген әнисе кызының нинди юлда йөрүен белгәч, хәсрәткә төште. Бичара әнкәсе кызының инде ничә ай буе шул ир куйнында йоклап йөрүен белми иде әле. Кызым, укырга керер вакытың җитте бит. Кайчан китәргә уйлыйсың? Мин китмим, әнкәй. Ничек инде китмим? Син бит укытучы булырга хыялланган идең. Юк, мин китмим. Синең яныңда фермада эшләргә калачакмын. Кызым, син ни сөйлисең? 10 ел буе тырышып укуыңны шул ир өчен әрәм итәсеңмени? Нинди ир булсын ул, әни? Ул мине ярата, дип, кызы әнисенә каты итеп әйтеп куйды. Кызым, тыңла мине. Ул гаиләле бит. Булса ни, миңа өйләнер. Кызым, аңыңа кил. Ни булды соң сиңа? Син бит андый тыңламый торган бала түгел идең. Я Раббым, миңа нинди сынаулар күрсәтәсең соң тагын? Ул кычкырып елап җибәрде. Заһидә әнисен бер тамчы да жәлләмәде. Шишенде дә кирип ятты. Бу төнне алар икесе дә йокламадылар. Ана күңелен аңлап була. Ул гомерен кызына, Заһидәгә багышлады бит. Көн-төн эшләде дә эшләде. Ничә ел буена ялда алганы булмады. Рәис күпме әйтсә дә, колхоз юллама бирә, бераз ял ит, сауыгып кайт дип, ул кызыма акча кирәк дип эшләвен белде. Бер бакча бәрәңге, суган үстерде, акчасын кассага җыя барды, имеш Заһидәне укыта. Эй, язмыш. Син дигәнчә түгел шул. Кыз бит алай тәртипсез булып та үсмәде. Тормышның аның тар тыкрыклары бар. Аларны узуы бик җиңел түгел. Ни генә уйламады ул төнне Гөлсем. Җитмәсә, төнге айы да япа-ялгыз бүген. Җим-җим килеп торучы йолдызлары кая качкандыр. Нишләргә соң ана кешегә? Кемгә барып ярдәм сорарга? Туктале. Аның 10 ел укыткан Сара апасы бар бит. Иртәнге савымнан кайткач, аңа барып киңәшләшеп кайтыргадыр. Сара апасын тыңламый калмас. Шул хыял белән ул иртәнге якта бераз күзен йомып алды. Иртәнге төшен күреп, эсселе суыклы булып уянып китте. Бераз шуны искә төшереп уйланып та утырды. Иртәнге төш юш килә дип ишеткәне бар. Ул ире үләр алдыннан да бер начар төш күргән иде. Кылт итеп шул төше исенә төште. Гөлсем бик яшь иде әле. Ире авырып ята. Барысы да аңа зур өмет баглап яши. Менә терелер дип уйлыйлар. Хәле җиңеләя генә башлаган иде бит югыйсә. Тыңламады. Эшкә чыкты. Имеш, өйдә туйдым, эштә көнем тизрәк уза, халык арасында хәлем дә яхшырыр дип чыгып китте. Бер ай чамасы эшләде микән, тагын аяктан егылды. Кире сырхаухана юлын топтау дисеңме, хастаханәгә йөрү дисеңме, берсе дә файда бирмәде. Хәле көннән-көн бетә барды. Камил яшь чагында лапас башыннан йолып төшкән булган. Ул чакта беркем дә игътибар бирмәгән. Аның башында гематома булып, шул шиш әкренләп начар ширгә әйләнгән. Башы гелә уртса да түзеп йөргән. Әле шул авырту баш белән армия сафларында хезмәт итеп кайткан бичаракай үләр алдыннан хатынына сөйләгән. Аның шул чактагы төше нәкъ туры килде бит. Бер кайчан да күрмәгән, хәтта таныш та булмаган кайнанасы өйгә кайтып утырган имеш. Ә кайнанасы Гөлсем килгәнче үк дөнья куйган. Кайнатасы сугышта һәлак булган. Әнкәй, син каян килеп чыктың әле? Нишләп йөрисең дип сораган Гөлсем. Менә Камилемне сагындым, бик сагындым. Аның белән еракка китәрбез без кызым дигән дә юкка чыккан. Бу төшен ул билгеле иренә сөйләмәде, ләкин ишенә курку керде. Һәм ул төш юш килде. Гөлсем яшь баласын тотып калды. Ул чакта еракта яшәгән әти-әнисе баласы белән икесен алырга дип ничә тапкыр кайттылар бит. Гөлсем Камилемнең нигезен кырытмыйм дип ризалашмады.
Тормыш арбасына бер үзе утырып, сикәлтәле тормыш юлыннан барды да барды. Авыр булды аңа. Бик авыр булды. Сынатмыйм дип, бер таңнан икенче таңга чаклы бер ял белми эшләде дә эшләде бичаракай. Тормышына бер генә дә кара тап тамызмады. Аңа бит әле ире үлгәндә 27 генә яшь иде. Хәтта егетләр дә күз атып йөрделәр аңа. Карыймысың инде ул аларга? Камилемнең рухы борчылмасын дип, йөрегенә дә карашын ташламады чит ятка. Кызын да шулай тәртипле, итәгатьле итеп тәрбияләргә тырышты. Бүген дә ул ниндидер сәер төш күреп уянды. Имеш, кул астында йөри торган уклавы юкка чыкты. Төне буе шуны исәрләнеп эзләде. Бер кеше генә дә кермәде бит. Кая гына китте соң бу уклавым дип аптырап уянды. Хәерлегә булсын инде дип, эшкә китәргә җыенды. Пәрдәсенең кырыен гына ачып, кызын карап алды. Заһидә йоклый. Мәктәп ишек алдында Гөлсем апасын күрүгә Сараның тәне эсселе суыклы булып китте. Заһидә хакындадыр инде сүз дип, нишләргә белми, сыйныф бүлмәсендә арлы-бирле йөрергә тотынды. Эх, Заһидә, нишләдең соң син? Без бит бөтен коллектив белән сине укып бетереп авыл мәктәбенә эшкә кайтырсың дип өметләнгән идек. Ә син? Әйе. Ул аны мәктәпкә чакыртып бик әйбәтләп сөйләшеп карады ансы. Заһидәнең шул хәтле нык үзгәрүенә исе китеп калды. Менә хәзер ничек җавап тотарга Гөлсем апасы алдында. Заһидәнең бу юлда йөрүенә укытучы берникадәр үзен гаепләде. Ул бит аларның икенче әниләре кебек булды. Әни кеше көн-төн эшләгәндә, сыйныф җитәкчесе бала тәрбияләүгә бик күп көч куя. Ул да өенә кайтмыйча шул балаларны тәрбияләде, укытты. 5нче сыйныфтан башлап, аларның сыйныф җитәкчесе булды. Заһидә өчен ул тыныч иде. Чөнки Заһидә иң яхшы укучы, үрнәк, тәртипле булды. Нәрсә этәрде соң аны бу ялгыш адымга? Һич уйламассың, башына сыймый Сара апасының. Кемнән, әмма Заһидәдән моны көтмәгән иде ул. Кешеләр чыш-пыш сөйләшкәндә дә гайбәт сөйләмәгез, аңа кара тап төшермәгез дип авызларын ябып торды. Бер көнне ире Гайсә кайтып сөйләгәч, башына таш белән урган кебек тоелды. Аңа ничек ышанмыйсың? Гайсә колхозда парторг булып эшли. Шулай бер вакыт районнан бик соң кайтырга туры килде аңа. Машинасын гаражда калдырып, су буйлап өйгә кайтырга чыкты. Шундый матур айлы кич, су буенда кышлар концерт куялар төсле. Берсеннән берсе уздырып сайрыйлар. Якында гына чишмә челтерәп аккан моңлы тавыш, әйтерсең сандугачлар, хәтта алардан да уздырып, моң таратып челтерәп ага. Нигә минем татлы, шифалы суымны эчмисең син, абзый кеше дигән сыман тыелды Гайсәгә. Гайсә чишмә янына килде дә иелеп кулына су алып эчте. Һәм аңа бик рәхәт булып китте. Эх, авылым, нинди матур табигатьле бит син. Җырлы моңлы сандугачларың гына да нитра. Чын ярату белән яратам мин син, авылым. Чишмә суын кат-кат алып эчте ул. Яшьрәк чакта Сарасы белән бик еш төшәләр иде алар бирегә. Аның өчен су буе таллык, чишмәлек изге урын булып санала. Күпләр су буенда танышалар. Бу моңлы кышлар тавышына яреп, гармун тарталар, моңланалар. Кемнәрдер хисләре уянып, иҗат чишмәсендә кыйналар. Ә кайберәүләр сөйгән ярларына моңарча әйтә алмаган мәхәббәт хисләрен аңлаталар. Менә бит табигать кешегә ничек тәэсир итә, аңа яшәү көче бирә. Кешеләрнең әллә кайда яшеренгән хисләрен уята, сихри, тылсымлы табигать. Гайсә чирамгә утырып хозурлануын дәвам итте. Аллаһның рәхмәте чиксез бит аның. Кешене табигать белән тугандаш итеп яраткан ул. Табигатьнең бу матур күренешләре булмаса, ничек күңелсез булыр иде дип уйланып утырды Гайсә. Һәм каяндыр кышлар тавышын уздырып сөйләшкән ят тавышлар ишетеп, бу вакытта кем йөрер икән булай дип аларны күзәтә башлады. Бер-ике адым алга атлады. Әллә күзләрем ялгыш күрәме? Чирамгә одеял җәеп куелган. Ике кеше шул одеялда рәхәтләнеп мәхәббәт уен уйныйлар. Гайсә беравык аптырап калды. Кечкенә генә авылда бөтен кешене 5 бармагы кебек белә бит ул. Булай кем йөрергә мөмкин дип гаҗәпләнеп әкрен генә күзәтә башлады. Шактый вакыттан ул кызның Заһидә икәнлеген таныды. Ләкин һич башына сыйдыра алмады.
Әйтерсең, аның башына чүккеч белән китереп суктылар. Бер мәл аңсыз калган кебек булды. Юк, булмас. Булмас. Заһидә андый кыз түгел. Я Раббым, нәрсә бу? Сорасына ничек итеп әйтергә бу турыда? Ул моңа ышанмас. Үз күзләре белән күрмәсә, моңа бер кеше дә ышанмаячак. Әнисе белсә? Гөлсем апа бу хәлне күтәрә алмаячак бит. Тол хатын булып та ничекләр итеп укытты, үстерде бит ул кызын. Я Раббым, Аллаһым, үзең сакла. Үзеңдә дә 2 кыз үсеп килә. Бу ир заты кемсең, безнең авыл кешесенә охшамаган. Ниһаят, анысы да үзен танытты. Бу бит колхозга эшкә килгән шофер Илнар. Бу ир кызның башына җиткән. Ну, иртәгә чакыртып кирәген бирәчәк ул аның. Гайсә теләр-теләмәс кенә урыныннан торып, кайтыр юлга кузгалды. Кайтып керешкә, аппак булган йөзен күреп, Сарасы куркып калды. Ни булды сиңа, әтисе? Йөзең бигрәк борчулы. Районда әллә эләктерделәрме үзеңә? Эй, Сарам, районда эләктерсәләр, мин булай борчылыр идеммени. Эш күпкә катлаулырак, җаным. Сиңа ничек итеп әйтергә дә белмим. Тукта, Гайсә, утыр әле, ашыкма, тынычлан. Пешкән ризык суыны бетте. Башта әйдә ашап ал әле, аннары сөйләрсең. Гайсә ашыйсы килмәсә дә, табын янына килеп утырды. Башында һаман бер уй, Сарага ничек итеп әйтергә. Ул моңа ничек түзәр? Рәтләп ашамады да, хатыны үпкәләмәсен дип, 1-2-не капты да, кашыгын куеп йоклап яткан кызларын карап килде. Алсина белән Алсирә тәмле йокыга талганнар. Ул кызлары өчен куркып куйды. Һәм иченнән генә кызларымның юлларындан начар кешеләр очрамасын дип Аллаһка ялварып алды. Бәләкәйдән үк аларны эшкә өйрәтеп үстерде ул. Кызлары бер-берсенә бер тамчы су кебек охшаганнар. Сара бик аптырады. Аның да тынычлыгы, түземлеге бетте. Әтисе, кил, утыр, сөйлә, ни булды? Мин борчылам. Миңа алмашка башка хатын тапмагансыңдыр бит. Син ни сөйлисең, Сарам? Ничек итеп әйтергә соң сиңа? Сүз Заһидә турында. Димәк, дөрес. Нәрсә дөрес? Син дә беләсеңме ни дип? Күзләрен зур итеп ачып, Гайсә Сарасына аптырашлы караш ташлады. Авылда сер яшереп ятып буламыни? Гайсә, халык пыр тузынып сөйли. Заһидә убыркыга килгән егет белән йөриймеш. Нинди егет булсын ул, әнисе, ул бит ир кеше. Үз күзләрем белән паспортын карадым, 2 улы бар. Ир кеше? Әйе. Бүген алар одеял җәеп су буенда рәхәтләнеп яратышып яталар иде, ятсызлар. Минем ерак түгел генә үтеп киткәнемне дә сизмәделәр. Кит инде, Гайсә. Син ни сөйлисең? Андый сүзләр белән шаярмыйлар. Кем шаярадыр, җаным, әмма мин түгел. Сара йөрәген тотып барып утырды. Аның өстенә салкын яңгыр яуган төсле булды. Ул караваттагы одеялны алып, ныклабрак ябынды. Үз кызыдай күргән Заһидәсе, әле кеше сөйләгән имеш-мимешкә ышанмый иде. Газиз ире күреп кайткач, аңа бик авыр, нидер өзелгән кебек булды. Ул бүтәнне бер генә минутта йокламыйча уздырды. Бердән Заһидәнең язмышы борчыса, икенчедән аның әнисен, Гөлсемне бик кызганды. Ул бу хәлне ничек итеп күтәрер? Аның күз алдында бик авырлык белән үстерде бит ул кызын. Ничекләр күтәрер ул, ничекләр? Иртән мәктәпкә керешкә, аны кыңгырау биреп торучы, бик тә гайбәт сөйләргә яратучы Хәмидә апа туктатты. Кара әле, Сара Әхтәмовна, синең Заһидәңне ай-һай халык бик сөйли. Син ишеттеңме соң әле дип, аның булай да авырткан йөрәгенә пычак белән кадаган кебек булды. Хәмидә апа, беләсезме нәрсә? Идәннәрне әйбәтләп юыгыз, ярыймы? Ялгышмасам, үзегезнең дә кызыгыз бар. Мин күп сөйләмәскә дип киңәш итәр идем сезгә дип кирип тә китте. Димәк, озакламый Гөлсем апага да ирештерәчәкләр бу хәбәрне. Эх, Заһидә. Шулай да ул Заһидә белән үзе сөйләшеп карарга булды. Спортзалга кирип, Алмазны чакырып чыкты. Алмаз, син бит Заһидәнең күршесе, миңа аны чакырып кил әле, зинһар. Ярый, килсә чакырырмын. Ничек инде килсә? Апа, ул бит Нәрсә ни? Бар, күп сөйләнмә дип, Сара чак кына йыгылмыйча сыйныф бүлмәсенә кирип китте. 1-2 сәгатьләп вакыт үткәндер, теләр-теләмәс кенә бүлмәгә Заһидә килеп керде. Апасының күзенә карый алмыйча, арткы партага барып утырды. Бирегә кил, алгарак, Заһидә. Ник миннән читләшәсең син?
Заһидә, авыл гөр килә. Нишләвең бу синең? Дөресме бу хәбәр? Әйт зинһар өчен, дөрес түгел дип. Нишләгәнмен мин, апа? Нинди хәбәр ул? Ярый. Әйтергә теләмисең икән, бер сорау сиңа. Кайчан документларыңны югары уку йортына тапшырырга китәсең? Мин китмим, апа. Укыйсым килми. Нәрсә? Кая китте синең хыялың? Укытучы булу хыялың? Китте ул, очты, апа. Аңлашылды. Син беләсең ул Илнарның 2 улы гаиләсе барлыгын. Сара апасы озакка сузып тормыйча аны капкынга алмакчы булды. Булса ни, ул мине ярата, мин дә аны яратам. Заһидә, ялгышасың, кызым, ялгышасың. Эх, күзләрең ачылганда соң булыр. Сара апа, минем тормышыма тыкшынмагыз. Ул минеке. Сара апасы бу чаклы дөрфалык көтмәгән иде. Димәк, бу Илнар рәтле кеше булып чыкмаган. Ул Заһидәне тамырдан үзгәрткән. Әйе, ул синең тормыш, Заһидә. Ләкин тормыш ул катлаулы. Аның бик күп тар сукмаклары бар. Олылар киңәшеннән башка син аларны үтә алмаячаксың. Әйдә сөйләшик, Заһидә. Син миңа серләреңне сөйли, киңәш сорый аласың. Апа, әйттем бит инде. Мин үз тормышыма үзем хуҗа, беркем дә кирәкми миңа. Әниең, Заһидә, ул нишләр? Ул бу хурлыкка ничек түзәр? Нинди хурлыкка? Без яратышабыз, битте китте. Мин киттем, апа. Ул сикереп торды да, сүз әйткәнне тыңлап та тормыйча чыгып китте. Заһидә, Заһидә, тукта, тукта, ашыкма. Ишек шап итеп ябылган тавыш Сараның кич авырта башлаган йөрәгенә ук кадап калдырды. Аның күзләреннән ирексездән яшь ага. Булыша алмадым бит, я Аллам. Кая хата җибәрдем соң мин? Заһидә егетләргә борылып та карамый иде. Нишләгән соң ул? Гөлсем апаның күзенә ничек итеп карарга хәзер? Сара бик озак урыныннан тора алмый елап утырды. Башка кызлар булай йөрсә, ул аптырамас та иде. Әмма Заһидә турында башына да китермәгән иде бит. Кызның беренче сыйныфка ничек килеп кергәне, 10 ел буена тырышып белем алуы, 1 ел өендә укуы. Бу еллар эчендә булган хәлләрне озак уйлап утырды ул. Әле дә башына сыймый. Мондый хәлне ишетеп тә белгәне юк иде аның. Ай авыр аңа, ай авыр. Сыйныф бүлмәсенең ишеге ачылып ябылганда, Сараның йөрәге каты итеп чәнчеп алды. Ул бу халәткә көч хәл белән түзеп, йөрәген тотып барып утырды. Исәннәрме, Сара апабыз, дип, аның агарган йөзенә карап, Гөлсем катып калды. Абау җаным, ни булды сиңа? Карале, әллә доктор чакырыкмы, йөзең бигрәк аппак булган. Юк, Гөлсем апа. Утырыгыз. Хәзер уза ул. Сыңгырада әллә нигә йөрәк борчый әле дигән булып, Гөлсемгә урындык бирде. Үзе куркып калды. Бу сөйләшүне ничек уздырырга? Аның каршында ничек җавап тотарга? Йөзенә ничек карарга? Бик авыр булачак бу сөйләшү. Ләкин сөйләшү булмады. Кинәт кенә аңын югалтып, идәнгә шуышып төшкән Сараны күрүгә, Гөлсем нишләргә дә белмәде. Йөгереп чыгып, коридорда бар кешенә "Коткарыгыз" дип кычкырды да, тиз генә кире кереп, Сараның битенә суккалап алды. Сара дәшми, ул хәтта суламый да кебек. Аның артыннан ук 1-2 укытучы килеп керде. Ни булды Сара апага? Әле генә исән сау иде бит. Белмим, тизрәк медпункттан доктор чакырыгыз. Белмим. Мин әле килеп кенә кердем. Ул әллә нишләп китте. Ул арада озак та үтмәде, шәфкать туташы күренде. Аңа нидер иснәтте дә, Сара төшкереп куйган кебек булды. Авыруны ипләп кенә партага яткырдылар һәм районга ашыгыч ярдәмгә шалтыраттылар. Озак та узмады, Сараның ире Гайсә килеп җитте. Ул Сараның аңсыз диярлек аппак булып ятуын күргәч, үзе дә чак кына егылмый калды. Гайсә Гөлсемнең бик борчылып басып торуын күргәч, эшнең нидә икәнен шундук аңлады. Шуңа күрә бер сорау да бирмәде. Димәк, хатыны бик авыр сөйләшү уздырган. Аның булай да Заһидә турында кайтып әйткәннән бирле рәтләп ашаганы да, йоклаганы да булмады. Соңгы вакытта кулында гел дару иде. Ник әйткәненә дә үкенде бугай Гайсә. Алай дисәң, аны халык барыбер ишеттерер иде инде. Сарасына, әнә бит, ул әйткәч тә димәк дөрес дип барып утырды. Без капчыкта ятмый шул.
Авыл хәтле авылда хәбәр җил тизлегендә йөри. Сораның маңгайыннан борчак тир бәреп чыкты. Ул Гайсәнең күзләренә карап кулын кысты, Гөлсем апасы ягына ишарә ясады. Гайсә аңлады. Бер үк Гөлсем апага сүз әйтә күрмәде юе иде аның. Хәзер түз кадерлем, табиблар килеп җитә хәзер дип, сорасының маңгаендагы тирен кул яулыгы белән сөртеп алды. Шул арада ашыгыч ярдәм машинасы килеп җитте. Бу вакытта минуты да кадерле бит аның. Табибә барысына да чыгып торырга боерды. Сораны тыңлап карагач, кичекмәстән хастаханәгә алып китәргә кирәклеген әйтте. Вакытны әрәм итмик, җыеныгыз дип, аны носилкага салып алып та киттеләр. Гайсә дә аларга ярды. Гөлсем әкрен генә өенә атлады. Аның уенда гел сора булды. Ни булды соң аңа? Мин килеп керү белән төсе үзгәрде, берни аңламыйм. Миннән курыккан сыман булды бит бу. Нишләп курыкты икән алайса? Гөлсемнең башына да килмәде шул, Сораның Заһидә кайгысыннан чирләвенә. Инде исән сау терелсен генә. Тагын төшәрмен янына, я булмаса өенә барырмын. Кызым турында да әйтермен. Туктатса, Заһидәне ул гына туктата алыр дигән өмет белән ул өйләренә ашыкты. Бу вакытта инде төшке савымга китәр вакыт җиткән иде. Сораны бик яхшылап тикшергәч, реанимация палатасына салдылар. Гайсәгә чыгып торырга куштылар. Бер-ике көн шалтыратып кына хәлен белешегез, килеп йөрмәгез дип китәргә куштылар. Юк, мин кайтмыйм. Монда коридорда булса да йоклыйм дип тарткалашса да, баш табиб аны өенә узатты. Борчылмагыз. Без аңа ял итәргә дип укол ясадык. Иртәгедән дә алый башлыйбыз. Барсы да яхшы булыр. Хатыныгыз бик зур стресс алган булса кирәк. Микроинсульт булган. Ләкин ул дәвалана торган чир. Борчылмагыз дип, аны тынычландырырга тырышып озатып җибәрде. Гайсә кайткач, кызларына ни дип әйтер икән соң? Алар бит шунда ук әни дип өйдән чыгып китәргә мөмкиннәр. Алар бит әниләреннән башка йоклый да алмыйлар. Я Раббым, ничекләр түзәргә соң? Түзүен түзәр, сорасы гына терелә күрсен. Бик йомшак күңелле шул сорасы. Һәрбер укучысы өчен җанын биргә әзер тора. Әнә бит, сыйныфындагы Самат исемле бер егет Сабан туенда исерек малайлар яныннан үтеп барганда ничектер шул компанияга кирип китеп, сугышып милиция юлын күпме таптады. Саматны учетка куйдырмас өчен 2 ай район юлына топ төшермәде Сора. Көч хәл белән алып калды. Аннары шул укучысын хастаханәдә күпме йөртте. Кеше үз баласында алай ук карамый. Әйе, ул сыйныфындагы һәрбер баласы өчен шулай борчылып, төннәр буе йоклый алмыйча ята. Гайсәнең әнисе дә аның кулында җан бирде. Ул бичаракай 1000 тапкырлар бәхиллеген иң беренче Сорага бирәм дип сөйләнеп ятты. Озак еллар түшәктә яткан кайнанасын үз әнисе кебек карады. Мәктәбеннән чабып кайта иде дә, сумкасын ишек төбендә калдырып, әнкәй, хәлең ничек дип туп-туры аның янына керә иде. Аңа нинди генә тәмле ризыклар пешереп ашатмады. Ул үзе ятим бала. Әти-әнисе Сара яшь вакытта ук бер-бер артлы китеп барганнар. Ул вакытта аның битрәтле хастаханәсе дә булмаган. Нинди шир белән дөнья куйганнарын да белмәгәннәр. Хатыны әти-әнисен бөтенләй диярлек хәтерләми. Аны әнисенең бер туган апасы карап үстерә. Тик тәртипле кыз булып үсеп җитә ул. Эшкә дә уңган, биткә дә чибәр була. Апасының үзәкләре өзелеп яши инде ятим калганына. Шул апасының җылы кычагы аны ятимлек салкыныннан җылыта. Аның да 2 кызы була. Бер туганнар кебек үсә алар. Сараның укытучы булу теләге генә айыра аларны. 2 бер туган кыз читкә китеп эшкә урнашалар. Хәзердә гел аралашып, туганнарча йөрешеп яшиләр. Сара белән Гайсәнең 2 кызына да матур киемнәр алып кайтып сөендереп торалар. Сара авылга кайтып мәктәпкә эшкә керде. Ә Гайсә бу вакытта колхозга авыл хуҗалыгы институтын тәмамлап кайткан иде. Менә шул елны ук алар танышып кавыштылар да. Беренче очрашулары Парлы тал янында булды. Сара кирләр чайкарга төшкән иде. Ә Гайсәнең су буйлап әйләнергә, авылны карарга дип чыккан вакыты. Язмыш аларны нәкъ шул көнне очраштырды. Читтән килгән егеткә бу авыл халкы ятрак, ераграк иде. Сара белән танышып, ул авылга тизрәк ияләште. Халыкны да бик тиз үз итте.
Аннары алар кавышып, Гайса авылга читтә бер үзе калган әнисен дә алып килде. Сараның ул чакта сөенүләре. Әни дип әйтергә тилмереп үскән кыз бит. Гайсәнең әнисен үз әнисе кебек яратып яшәде. Әнисе дә кырын күз белән дә карамады. Кызым гына дип торды. Кызларын да тәрбияләште. Матур, үрнә гаилә булып яшәде алар. Гайса авылга шундый уйлар белән кайтты. Идарәгә кереп тормады, туп-туры иләренә таба атлады. Анда ни күзе белән күрсен, ике кызы да елый-елый шишенеп беткәннәр. Алар икесе бер юлы әтти дип аның кочагына килеп ябырылдылар да, кычкырып елый башладылар. Гайсәнең дә күзләреннән яшь ага. Ләкин ул аны күрсәтмәскә, кызларын тынычландырырга тырышты. Үзен бик тиз кулга алды. Кызларым, туктагыз, еламагыз. Бар да яхшы булачак. Әниегез тереләчәк. Әйдәгез бергәләп Аллаһтан сорыйк. Шулай итсәк, ул тизрәк тереләчәк дип, кызларын тынычландырырга тырышты. Бер кызы: "Әтием, мин бүген әнидән башка ничек йоклармын соң?" дип сорады. "Кызым, бераз гына түзәргә туры киләчәк. Әниегез бераз арган, дәваланырга тиеш. Сез борчылмасагыз, аның хәле яхшы булачак. Әйдәгез, тынычланыйк та шәйләр ичик", дип җавап бирде ул, һаман да күз яшьләре белән елап утырган кызларына. Ә үзенең йөрәге каты итеп чәнчеп куйды. Ничекләр итеп кызларына сиздермәскә соң борчылганын. Эх, Заһидә балакай, синең бер ялгышуың ничә кешене хәсрәткә салды. Әле әниең белсә нишләр? Гөлсем өенә кайтып кергәндә, Заһидә идән юып йөри иде. Әнисенең агарган йөзен күреп куркып калды. Ул: "Нәрсә булды, әни? Ник булай борчылдың?" дип, әнисенең каршысына идән юа торган чүпрәген сыга-сыга килеп басты. Ә үзе әллә әни минем нинди юлда йөргәнемне белде микән дип куркуга калды. "Мәктәпкә барган идем, Сара янына. Мин килеп керүгә, йөзе агарынып китте. Аңын җуйды нигәдер. Районнан табиблар килеп, носилкага салып алып киттеләр. Син нигә бардың, әни, аның янына?" "Нигә булсын?" дип елап җибәрде Гөлсем. "Сине укырга китергә үгетләргә. Әнә кеше балалары китә башлады. Син һаман ятасың, мине тыңламыйсың." "Әни, йөрмәскә идең. Мин барыбер китмим. Шулай гомереңне фирма исәснәп уздырыргамы исәбең? Шул әллә каян килгән бер кеше аркасында тормышыңны бозасың син, кызым. Кайчан күзләреңне ачарсың соң син?" "Әни, сүзләреңне әрәм итеп сөйләмәдә. Мин аны яратам. Бер кая да китмим мин. Мин аннан башка яши алмыйм", дип, чүпрәген чиләгенә атты да өйдән чыгып китте Заһидә. Чыгып барганда, кинәт аның башы әйләнеп китте. Бу хәләт аның инде берничә көн эчен пошыра. Әле 2 көн кәефе дә төшеп тора. Ашый алмый интегә. Ул бу турда кичә Илнарга да әйтте. Илнар әллә ишетте, әллә ишетмәде, дәшмәде. Менә ул өйдән туп-туры аның янына чапты. Ул әле машинасы белән кайтып туктаган гына иде. Чабып кирип, аның муйнына сарылды. "Илнар, минем нигәдер кысасым килә. Соңгы вакытта башым да әйләнә, мин куркам, Илнар. Кичекмәстән районга барыйк, Заһидә. Балага уздыңмы әллә тагын?" "Ничек инде уздыңмы? Узсам, шатлык ич ул, өйләнешәбез." "Нинди өйләнеше турында сөйлисең син, Заһидә?" Илнар тавышын әкренәйтә төшеп, аны ничек тә булса, баладан арындырырга, ризалаштырырга тырышты. "Минем бит 2 улым бар, Заһидә. Мин сиңа өйләнә алмыйм, матурым. Уйнадык, бетте. Әйдә, докторга барып балаңны алдырыйк." Илнар монысы да теге кызы кебек зурга җибәрә күрмәсен тагын дип куркып та куйды. Заһидә дөрес ишеттемме соң дип аның күзләренә карады. Илнарның йөзендә усаллык, кырыслык һәм салкынлык ярылып ята иде. Заһидә әллә нишләп китте. Ул бит аңа 2 баласы, хатыны барлыгын гел әйтми килде. Әнисе әйткәнгә ышанырга да теләмәде. Әле хәзердә ышанмый ул. Аның беренче мәхәббәте, башларына әйләндерерлек итеп яратуы беркемнең сүзендә ишеттермәде. Чөнки ул Илнарны үзен-үзе онытып ярата иде. "Ничек? Син бит миңа хатының 2 балаң барлыгын әйтмәдең, Илнар. Син сорадыңмы соң? Син бит үзең минем муйныма килеп асылындың." "Илнар, мин бит сине үлеп яратам. Ник минем хисләрем белән уйныйсың? Син мине бөтенләй яратмыйсыңмы ни соң?" "Причем тут ярату? Әйдә, балаңнан ничек кытылу турында уйлыйк", дип, Илнар һаман да Заһидәне баладан арындырырга үгетләде. "Юк, Илнар, мин аны алдырмыйм. Мин ул баланы табачакмын. Ул безнең мәхәббәтебездән яралган бала.
Нинди мәхәббәт, нинди ярату. Бармысың ул бу дөньяда? Син, Заһидә, головой дружишь? Нет? Минем гаиләм бар. Булса, китәрсең алардан. Әйдә, минем корсагым беленгәнче китик, зинһар, Илнар. Китик моннан. Кая барабыз соң? Ярар, минем гаиләм бар, йортым бар. Ә син кая барасың? Белмим. Әмма мин синнән калмыйм, Илнар. Илнарның башына тагын кайгы төште. Эх, нишләдем соң мин? Хәзер бу Заһидәдән арынырмын димә инде. Әнә ничек ябыша бит. Нишләргә? Пока кеше сизгәнче китеп баргам әллә? Бу кыз бит мине җир астыннан да эзләп табачак. Ә кая илтергә аны? Башым эшләми. Хатын белсә, Аллам сакласын, өйдән куып чыгара бит. Алай да төрле вариантлар уйлап карады ул. Әллә соң Казанга алып китеп адаштырып калдыргамы? Калдырырсың бар. Пси баласы түгел бит ул. Милицияга илтеп тапшырыр. Нишләргә соң? Заһидәне озатып җибәргәч тә озак уйлап ятты. Аның бит әнисеннән калган өйне сатып, тулай трактан алган бер бүлмәсе бар. Хәзер анда аның 2 туган энесе яшәп ята. Менә шул энекәшне куып чыгарып, шунда алып китим микән соң әллә Заһидәне? Ә баласы тугач нишләргә? Юк, бу вариант бармый. Анда аның хатыны гел барып тора. Белсә, башымны ашаячак, үземне дә куып чыгарачак. Шулай бик озак уйланып ятты Илнар. Сараның хәле һаман шулай. Алга китеш бик әллә ни мактанырлык түгел. Атна ярым вакыт үтте, ә ул һаман борылып та ята алмый. Гайсә 2 кызы белән көн сайын аның хәлен белергә бара. Кызлары елый-елый кайталар. Өйләрендә тормыш яме бетте. Гайсә бер таңнан икенче таңга кадәр эшли. Кызлары сагышланмасыннар дип, берничә мәртәбә өенә кайтып аларны карап китә. Кичен сөеклесенә берәр ризык та әзерләргә өлгерә. Ул тәмам ябыкты. Сара өчен бик борчыла шул ул. Алга китеш юк бит бердә. Аның көннән-көн шул Илнарга ачуы чыгып кайнап йөри. Бер көн ул түзмәде. Аны идарәгә чакыртып сөйләшергә булды. Керергә ярыймы, Гайсә Аглямович, дип килеп керде Илнар ишектән. Керенекәш кер, сөйләшәсе бар. Утыр, дип, йөзенә дә карамыйча кыры гына боерды ул аңа. Сиңа бу авылдан китәргә туры килер, энекәш. Син безнең авылга ниндидер кара болыт алып килдең. Син килгәннән бирле авыл өстендә кояш чыкмый. Көннәр болытлы булганга мин виноват түгел, абзый. Аннары мин үзем килмәдем. Сез чакырып китердегез. Бездән башка колхозыгыз артта кала бит. Көләрлек бер сәбәп тә юк, энем. Менә нәрсә? Син авылыбызның иң акыллы кызының башын катырып йөрисең. Синең аркаңда ул укырга китмәде. Ул үзе ябышты миңа, беләсегез килсә. Мин аны көчләп гашык итмәдем. Синең бит 2 балаң, гаиләң бар, энекәш. Ул турыда аңа әйттеңме соң? Әйтмәй ни, конечно әйттем. Ул бит һаман миңа яратам ди. Ышанмыйм. Заһидә андый кыз түгел. Син миңа әкият сөйләп утырма, егет. Әгәр Заһидәгә кагылсаң, башыңны төрмәдә черетәм, бел шуны. Ә хәзер бухгалтерия сиңа расчет бирер. Иртәгә үк авылдан чыгып киткән бул. Ишеттеңме? Ишеттем, биш куллап риза, абзый. Сау бул, дип, ишекне каты итеп ябып чыгып китте Илнар. Чыгып идарә янындагы эскәмиягә килеп утырды. Бу шәп булды әле. Мин бит Заһидәдән котылам икән. Тукта әле, тукта. Котылырсың. Бар. Әнә нәрсә ди бит. Башыңны төрмәдә черетәм ди түгелмесең? Ул әле Заһидәнең йөкле икәнлеген белми. Мине ул точно төрмәгә тыгачак. Нишләргә соң? Качып китсә, аны эзләтү тагында начаррак булачак. Нишләргә соң? Шулай уйланып утырганда, бухгалтер Гасимә чыгып аны акча алырга дип чакырды. Ул расчет алып, вакытлыча яши торган фатирына кайтып китте. Күңеле тагын да ныграк борчыла башлады. Тукта әле, Илнар, тукта. Монда яхшылап, уйлап эш итү кирәк булыр сиңа. Бүген Заһидәне чакырып чыгарып, тагын әйбәтләп сөйләшеп карарга кирәктер. Бәлки, баласын алдырга ризалык бирер. Әллә акча биреп караргамы? Ул төрле вариантлар уйлап карады. Ышына гына чыга алмады. Вәт бите. Каян башына бу кыз бәла булып килеп кирде соң әле? Әле бит узган ел гына Зәлиядән көч хәл белән кытылган иде. Ярыйла ул әнисенә әйтеп кеше сизмәсен дип баласын алдырды. Ул кызда бик чибәр иде чукынчык. Эх, тагын шул Зәлиянең кайнар кочагында иреп ятасы иде. Бик татлы иде шул кыз. Хәзер кияүгә дә чыккандыр инде.
Кайларда гына йөри икән ул. Һәм менә Заһидә бик усал нәрсә булды. Алдырмыйм дип бик каты тора. Юк, бүген аны ничек тә җайлап кына күндерергә кирәк. Кич җитүгә, сөйләшкәнчә Илнар су буена, таллар янына төшеп утырды. Озак та үтмәде, Заһидә Илнарның артыннан шыпырт кына килеп, ике кулы белән аның күзләрен каплап, битеннән үбеп алды. Илнар каршы килмәде. Аны кочагына алып, кайнар итеп үпте. Кызларның кылларын ничек тартасын бик яхшы белә ул. Алар яна дөньяларын онытып яратыштылар. Илнар бүген Заһидәгә аеруча йомшак булды. Аны иркәләде, җылы кочагыннан чыгармады. Хушын җуеп онытып яратучы кыз әле аңламый шул сөйгәненең мәкерле уйларын. Заһидә, Заһидә, син мине бик каты яратасыңмы? Әйе, ничек бу сорауны бирә аласың, беләсең бит инде, кадерлем. Мин сине үлеп яратам. Телисеңме, синең өчен суга сикрәм. Кызым белән икебезне коткарырсың бит, Илнар. Син ни сөйлисең, Заһидә? Юк, кирәкми сикерергә. Менә әйт әле, кадерлем. Мине каты яратасың икән, нигә мине тыңламыйсың син? Ничек инде тыңламыйм? Тыңлыйм, сөеклем. Я әйт, синең өчен нишләргә тиеш мин, дип аның муйныннан кычып, күзләреннән үбеп алды. Заһидә, әгәр мине яратсаң, син баланы алдырга тиеш. Юк, анысын сорама, Илнар. Бер кайчан да андый юлга бармаячакмын. Мин ул баламны табачакмын. Илнар бу сөйләшүнең бик авыр буласын чамалап, җитдиләнеп китте. Я әйт әле. Мин бүген авылдан китәм, Заһидә, бөтенләйгә. Мине Гайса Аглямович чакыртып, расчет алырга һәм тиз арада авылдан чыгып китәргә кушты. Сине калдырырга, башка синең турыда уйлап та карамаска боерды. Ничек инде уйлап та карамаска? Илнар, мин синнән калмыйм. Мин карынымда синнән бала йөртәм. Мин синнән калмыйм, синең белән китәм. Сине әниең җибәрми бит, Заһидә. Мин качып китәм. Менә кайтам да, киемнәремне җыйнаштырам да, синең белән китәм. Кая дисәң, шунда китәм. Тик кая китәбез соң? Минем бит бер генә ием, анда ике улым бар. Илнар, зинһар мине калдырма. Мин кайда да яшәргә риза, тик синең белән генә. Югыйсә? Нәрсә югыйсә? Югыйсә, менә мин синең алдыңда ук суга сикрәм. Илнар аңлады. Заһидәне биредә калдырса, аның өчен тагы да куркынычрак язмыш көтелә бит. Заһидә белән ул бу булса, аны Гайса абыйсы чынлап та төрмәгә утыртачак. Булмады. Алып китеп, кая да булса адаштырырга булыр. Җае чыгар дип, ул аны алып китәргә карар кылды. Шәһәр зур, берәр җирдә калдырырмын дип, аңа кайтып киемнәрен җыярга кушты. Заһидә иртәне әнисенең эшкә китүен түземсезлек белән көтеп алды. Әнисе гадәттәгечә шаршауның кырыен гына ачып, кызының сабыйларча йоклавын күзәтеп, бисмилласын укып эшкә китте. Ул китүгә Заһидә сикереп торды. Тиз-тиз генә киемнәрен җыеп, әнисенә хат язарга утырды. Җиңел булмады өйдән чыгып китүе. Аның күз яшьләре язган хатын чылатты. Ләкин нишләсен? Илнарны тормыштан да каты яратуы, карынында баласы булуы аны бу адымга этәрде. Була иде бит әнисенә хәлен аңлату. Була иде. Бәлки аны әнисе аңлар иде. Яшьлек, тиле яшьлек. Илнар аны үзе яшәгән фатирында көтеп тора иде. Алар кеше кара күргәнче дип иртүк авылдан чыгып киттеләр. Заһидәнең йөрәге пешереп авыртып алды. Язмыш фәрештәсе аның әле бер колагына, әле икенче колагына китмә дип пышылдады. Заһидә дөрес адым ясамаганын күңеле белән тойды, ишетте, аңлады. Ләкин карынындагы баласы аны алга ыргылырга мәҗбүр итте. Әйе, аңа туган йортыннан чыгып китү җиңел булмады. Әнисе аны бер үзе үстерде бит. Ул аның битенә төкереп чыгып киткән сыман булды. Ләкин артка юл юк. Аның карынында баласы үсә. Илнар баласы. Әнисе белсә, начар булачак дип куркып, ул авылыннан чыгып китте. Илнар кеше күрүеннән куркып, авылның башка ягыннан юл алды. Кабинада Заһидә утырган бит. Ул бигрәк тә Гайса абыйсыннан шикләнде. Югыйсә, ул янамаган булса, әле Заһидәне алып китәргә дә исәбе юк иде. Менә хәзер аның Заһидәсе белән сөйләшәсе дә килми. Аны кайда урнаштырып калдырга дип уйланып бара. Һич башы эшләми. Инде белсәләр, хатыны куып чыгарачак. Анда ике малай да бар бит әле.
Ярыйла узган ел Зәлиядән 10 саат котылды. Кызны мәңгелек бәхетсез итте. Заһидә усалрак булып чыкты. Артыннан елап йөрмәде. Баламны табам диде. Аны Казанга алып барырга ярамый. Ул үзе гаиләсе белән шунда яши. Кая да булса, Казан кырыена илтеп куяргамысың? Әйе, исенә төште. Казан аръягына. Ул шоферлыкка укыганда бер тулай торакта яши иде бит. Анда вокзал кебек. Кем кергәнен чыкканын белүче кеше юк. Вәт шунда алып барып калдырырга кирәк аны дип, эшенә җылы йөгертте Илнар. Берәр ничек акча биреп булса да шунда урнаштырырга. Аннары үзем качармын дип уйлады. Заһидә сөйгәненең кем икәнлегендә, нинди уйлар уйлап барганын да белми шул. Ул үзе эшеннән әнисен жәлләп бара. Аңа гомер биргән, үстергән әнисенә рәхмәт тә әйтмичә, менә шулай чыгып китүен кичерә алмас ул гомердә дә. Нишләргә соң? Ул бит каршы булды Илнар белән йөрүенә. Менә калага килеп урнашыр, эшкә керер, баласы туар, әнисе дә ризалашыр әле. Кызым диеп, үзе килер янына. Әмма баласы тумыйча авылга аяк басмаячак ул. Шулай 1-2 сәгатьләр чамасы алар икесе дә үз уйларына чумып эндәшмичә бардылар. Калага килеп кергәндә инде кояш батып, ара-тирә утлар кабынырга да өлгергән иде. Гомерендә беренче тапкыр шәһәрне күргән Заһидә борыла-борыла карап, урамнарны күзәтте. Аның эчендә ниндидер шатлык хисе уянды. Тик әлегә ул кая барганын, аны алда нинди авыр сынаулар көткәнен хәтта чамаламый да иде. Машина бик озак бармады. Алар шәһәр кырыена килеп җитеп, ниндидер агач йортлар янына борылып, 2 катлы бер йорт янына килеп туктадылар. Син утырып тор, мин белешеп чыгам дип Илнар кирип китте. Шактый озак торды ул анда. Заһидәнең өздереп ашыйсы килеп китте. Аның бит иртәдән бирле бер тамчы су да йотканы юк. Бераз башы да әйләнеп киткән сыман булды. Ул түзә инде. Сөйгәне янында булганда аңа авыр түгел. Тулай тракка килеп керү белән Илнарның биредә яшәгәндә майтарган кыек эшләре исенә төште. Ул вакытта алар бер төркем егетләр мәктәпне тәмамлап, машина йөртүче һөнәренә укырга дип килгәннәр иде. Шәһәргә килгәч, шигырьләреннән ычкындылар. Пива, тәмәке, кызлар. Шулай ярты ел укыдылар микән? Яңа елга егетләр вечеринка оештырырга булдылар. Билгеле инде, кызлар да чакырдылар. Бөтен дөньяга ишетелерлек итеп музыка акырту, сүгенү, кычкыру, икенче катта яшәүче гаиләле кешеләрнең тынычлыкларын алу барысы да булды. 1-2 тапкыр кисәтү ясагач, бер ират ишекләрен тибеп ачып, егетләр янына яхшылап сөйләшергә дип керде. Абзыйга килеп керүгә бер рюмканы салып бирделәр. Аннары китте икенчесе, өченчесе. Абзый кеше исереп алгач, аларга яный башлады. Һәм бу бәхәс сугыш белән тәмамланды. Теге иратның авызыннан бик каты кан ага башлагач, егетләр, кызлар куркышып, ашыгыч ярдәмгә шалтыраттылар. Милиция килде, ашыгыч ярдәм дә зак көттермәде. Илнар бик оста кытылды ул чакта. Үзенең пычак белән кадаганын яхшы хәтерләсә дә, гаибен Саматка такты. Бармак белән аңа төртеп күрсәтте. Имеш, групповой утырсак 15 ел яный. Әйдә, син өстеңә ал да 1 елдан тартып чыгарыбыз дип, аны каты гына куркытып, гаипне үз өстенә алырга мәҗбүр итте. Утырттылар, ләкин янына баручы булмады. Самат авылда иң акыллы, иң тырыш егет иде. Эшмәгәндә иде югыйсә. Илнар куркыткач, ризалашырга мәҗбүр булды. 6 ел гомерен төрмәдә уздырды. Илнар теге иратның хатыны янында кунып йөрергә дә чирканмады. Менә шул вакыттан бирле Илнар вөҗдан дигән нәрсәгә төкереп, үз рәхәтенә яши бирә. Саматның бер генә тапкырда хәлен белгәне булмады. Газиз әнисе Мөкаддисә апа 6 ел буе елап, әрнеп, авылда бер ялгыз гомер итте. Улы төрмәдән авырып, картаеп чыкты. Тормышын да килә алмады. Әнисе бичаракай Саматны гына көткән диярсең. Шул борчудан улы кайтып 2 ай торгач та дөнья куйды. Егет авылда фирмага каравылчы булып эшкә урнашты. Илнар авылга кайткан дигән хәбәр ишетелгәч тә, ул урамга чыкмады. Чөнки аны күрәсе килмәде. Илнарның әнисе Гөлҗиһан малайына: "Улым, җаным, бар, Мөкаддисә астайның хәлен белеп кайт. Улы төрмәдә утыра бит, күчтәнәч тә алып бар, сәвабы булыр" дип күпме генә әйтсә дә, ул бу турыда ишетергә дә теләмәде.
Менә шулай Илнар ике кешенең тормышын бозды. Бу авыр йөк хакында ул уйлап та карамады, исенә дә төшермәде. Гөлҗиһан апа улы Илнарның шундый каты бәгырьле булуына аптырый, хәтта куркып та куя иде. Башка балалар андый түгел бит. Кайдан килгән безнең гаиләгә мондый каты күңелле бала дип иче пошты. Кайнанасы бик усал булды аның. Бөтен авылны дер селкетеп тора иде. Тәрбияне әбисе бирде шул аңа. Көне-төн эшләгән колхоз кешесенең ул вакытта бала карап утырырга вакыты бар идеме соң? Таңнан эшкә чыгып киткән ана улының шундый каты бәгырьле, кырыс, усал, мәкерле булып үсүен күрмәде дә, сизмәде дә. Әтиләре яшьли үлде. Әнисе 4 бала белән утырып калды. Гомер буе балалар укып кеше булсыннар дип эшләде дә эшләде. Гаилә белән кайнанасы идарә итте. Ә Гөлҗиһан бичаракай каршы дәшмәде. Ул ни әйтсә, шул булды. Улларына кисәтү генә ясаса да, аларны яклап, әниләренә каршы кытыртты. Бәлки, шуңададыр. Илнар тәрбиясез булып үсте. Илнарның бу тулай торакка 10 еллап кергәне юк иде. Бераз ремонт ясаганнар кебек, чисталык ишек алдыннан ук күренеп тора. Ул өске катка үтте. Элеккеге кебек караңгы түгел хәзер. Яп-якты, стеналар тигез, абойлар ябыштырылган, бүлмәләр чиста. Комендант та алышынган. 35 яшьләр тирәсендәге мөлаем хатын-кызны Илнар күрүгә күзләре белән ашап алды. Әйбәтләп аның янына килеп утырды. Аңа ничек тә булса, комендантның башын әйләндереп Заһидәне урнаштырып калдырырга кирәк бит. Һәм ул максатына бер авырлыксыз иреште дә. Комендант белән берәр сәгать чамасы кити-кити уйнап алгач, аңа акча тертеп, буш бүлмә табып урнаштырып та куйды. Заһидәнең шатлыгы эченә сыймады. Илнары янында сыпырынып кына йөрде. Еннән алып килгән кием салымнарын тиз-тиз генә урнаштыра да башлады. 9 квадрат метрлы бер бүлмә. Якты, чиста, өстәле урындыклары, шкафы һәм шифоньеры бар. Бәхет өчен тагын ни кирәк? Сөйгәне янында. Тик сөйгәне генә Заһидәне урнаштыруга эшләрем бар дигән булып, комендант кыз янына ашыкты. Төнне аның янында уздырды. Бик озак көтте Заһидә Илнарны. Төне буе йоклый алмый ятты. Иртәнге якта гына йокыга китте. Сөйгәне кайтып кергәндә, ул тәмле итеп йоклап ята иде. Илнар Заһидә сизмәсен дип тиз генә чишенде дә аның янына кирип ятты. Иртән сөйгәне кочагында уянып киткәч, ул аңа артык сораулар биреп тормады. Шашып-шашып, беренче ярату көнендәге кебек яратты гына. Иртән торгач, алар юынып чәй эчтеләр. Заһидәнең билгеле инде тизрәк шәһәрне күрәсе килде. Илнар, кадерлем, әйдә каланы карап кайтыйк. Бик тә күрәсем килә шәһәрне, диде ул. Юк, миңа эшкә урнашырга кирәк. Шуңа күрә мин беразга чыгып китәрмен, ярыймы дип, Заһидәне алдап чыгып китәргә булды. Тик озак торма, кадерлем. Мин синсез бер генә минутта тора алмыйм бит. Ышанасыңмы, кадерлем? Ышанам. Тик миңа эшләмичә булмый. Ярый. Бар, мин сине көтеп торам, кадерлем. Илнар киемнәрен алып чыгып китте. Заһидә бераз аптырап та калды. Нигә ул зур сумкасында алдысың? Бәлки өенә кирип киемнәрен алыштырадыр. Ни генә булмасын, ул сөйгәне янында. Ул аны көтәчәк, озакламас, кайтыр. Заһидә тәрәзә янына килеп Илнарны озатып калды. Шул чак аның эче бик каты авыртып китте. Чак кына егылмады. Караватка килеп ятты. Шунда карынындагы сабыйының тәүге тибешен сизде. Аның күңеленнән ниндидер таныш булмаган шатлык хисе йөгереп үтте. Әйтерсең, диңгезнең җылы дулкыны аны күкләргә алып менеп очырды. Ул шундый рәхәтлек кичерде. Тиздән, бик тиздән ул әни булачак бит. Бу шатлыкны уртаклашырга янында сөйгәне генә юк. Бер мизгелгә әнисен исенә төшереп алды. Ул ни эшли икән? Кызын югалткандыр инде. Гөлсемнең бүген йөрәге урынында түгел. Нигәдер кулына ни алса, шул төшеп китә. Кәйфе юк. Эштән дә тизрәк өенә кайтасы килде. Бергә эшләүче иптәшләрен дә көтеп тора алмады. Кайтып китте. Капка төбенә җиткәндә, инде аның йөрәге чыгардай булып типте. Ана күңеле сизмиме ни соң? Мизгел эчендә ишеккә барып ябышты. Ишек бикле. Яшереп калдыра торган урынны барып караса, ачкыч ята. Ишекне көч хәл белән ачып кирде. Кая булыр икән соң бу кыз? Ул ята торган караватны барып карады. Тип-тигез итеп җыештырылган карават, әйтерсең хуҗасын озакка озаткан салкын түшәк сыман моңаеп тора. Монда ниндидер хикмәт бар.
Монда нәрсәдер чиста түгел дип, Гөлсем калтыранган куллары белән шифоньерны ачып караса, Заһидәнең кием киштәләре буп-буш. Ул чак кына егылмый калды. Ирексездән күз яшьләре ага башлады. Киткән. Ул идән киткән. Адәм хурлыгы, ничекләр түзәргә. Шул Илнар белән киткәндер күрәсең. Бүген аны фирмага азык та китермәде диделәр. Эх, балам, шул иргә ышанып чыгып киттеңме, газиз әниеңне ташлап, укуыңны әрәм иттеңме? Үзеңнең язмышыңны үзең боздыңмы? Ул сулкылдап еларга тотынды. Аның эштән кайткач, гадәттәгечә тәмле итеп чәй эчәргә дә теләге бетте. Диванга капланып елады да елады. Торып китәсе дә килмәде. Гомере шуның белән тәмамланган сыман булды. Әйтерсеңлә, гомер буе тырышканы, йокламаган йоклары, тир куеп иткән хезмәте бушка гына булды. Гөлсемнең күңелендә әйтеп аңлатып бетермәслек бушлык. Ул шул бушлыкның бөтен тирәнлеген, салкынлыгын тоеп ишеде, калтыранды. Хәтта күңеле, йөрәге калтыранды. Гөлсем аны эзләп китмәячәк. Юк, аның артыннан чапмаячак. Үзе шулай сайлаган тормышны. Ләкин ул тормыш матур булып чәчкә атмаячак. Аның җимешләре дә булмаячак. Язмыш микән бу? Әллә? Шулай озак уйланып ята торгач, су булса да эчим дип, Гөлсем урыныннан көч хәл белән кузгалды. Кинәт өстәлдә ниндидер кәгазь бите күреп туктап калды. Хат бит бу. Кызы язган хат. Бу кәгазьне күргәч, ана кешенең күңел почмагында иң артта яшеренгән өмет җебе дә өзелде. Кадерле әнием, мине ачуланма зинһар, эзләмә дә. Үзең каршы килдең бит. Мин Илнар белән киттем. Аңардан башка тормышымны күз алдына да китерә алмыйм. Аңардан башка минем киләчәгем юк. Рәхмәт сиңа мине үстергәнең өчен. Син каршы булмасаң, мин булай качып китмәгән булыр идем. Минем башка чарам калмады. Аңла мине. Эй, бала. Сиңамысың тормыш турында хыялланырга? Сиңамысың аны аңларга? Син бит балам, аның сукмакларының нинди сикәлтәле икәнен аңламыйсың. Син бит аның баскычларының нинди тайгак икәнен белмисең, балам. Ул баскычлардан менгәндә, газиз әниеңнең ничек кирәклеген, аның киңәшләре синең кыйблаң икәнен, янәшәңдә үзең кебек саф күңелле кеше кирәклеген чамаламыйсың да шул син, балам. Эй, газизем, шул ир өчен үстердеммени соң мин сине? Нигә минем белән киңәшләшмәдең соң, балам? Гөлсемнең күз яшьләре елга булып ага. Ире үлгәч тә ул кадерле еламагандыр ул. Аның бердән-бер өмете, һәр көн күңелен җылытучы кояшы, ризыгы аны ташлап киткән бит. Нигә яшәргә хәзер? Кем өчен иртәдән торып, көч алып эшкә барырга? Кем өчен? Үзе өчен аның яшисе килми хәзер. Каян эзләргә Заһидәсен? Ул бит эзләмә дә дигән. Ана кешенең йөрәге өзелә, күңеле елый. Ул хатны кабат-кабат укыды. Укыган сайын күңеле тагын да катырак иңрәде. Ул бөгелеп төште. Заһидә күпме көтсә дә Илнар кайтмады. Эче авыртуыннан бөгәрләнеп яткан кыз кичкә кадәр шулай ятты. Аның ашыйсы килде. Нигә шулай озак торды икән соң Илнары? Бәлки, аны эшкә җибәргәннәрдер. Бәлки, өенә кергәндер. Балалары хатыны җибәрмәйдер. Ул бит кайтам диде. Көтәргә кирәк, көтәргә. Кич җитте. Илнар юк. Нишләргә соң? Коридорга чыгарга хәле юк. Ашарга бер тамчы да ризыгы юк. Эх, әнисенең тәмле кыймагын берне генә ашыйсы иде. Ул кыймакларны, кискән токмачларны, кыстыбыйларны кызга бик озакка онытырга туры киләчәк инде. Кичке сәгать 8дә Заһидәнең башы әйләнә башлады. Ул стенага тотынып кына коридорга чыкты. Беркем юк. Ара-тирә күрше бүлмәдән тавышлар ишетелгәли. Ул түзмәде. Бер ишеккә барып шакыды. Чәче башы тузгыган, ярым шәрә бер хатын кызны күргәч, куркып калды. Кем кирәк сиңа? Миңа ярдәм кирәк, апа. Нинди ярдәм? Монда благотворительный фонд түгел, яб ишекне. Туктагыз әле зинһар, минем бик ашыйсым килә. Ирем иртүк киткән иде, кайтмады. Кайтыр, ашатыр, яб ишекне. Мин бит, апа, бала көтәм. Тукта, кер әле. Другой вопрос. Кер миңа, нинди бала? Син үзең бала бит дип, аны күрше хатыны кулыннан тартып кертте. Заһидәнең ишенә җылы йөгерде.
Өстәлдәге шешәгә, кыздырылган бәрәңгегә күзе төште. Тагын да өздереп ашыйсы килде. Хуҗа хатын сизенеп, аңа кашык китереп тоттырды. Заһидә йотлыгып ашарга кереште. Хуҗа хатынны кычаклап алырдай булды. Ул бит 2 көн ашамаган икән. Әйдә аракы салам, эчәсеңме дип, аңа стакан китереп тоттырды. Юк апа, мин бит авырлы, миңа ярамый, эчмим дип, стаканны кырыйга алып куйды Заһидә. Минем бик каты ашыйсым килде апа, ирем китте дә кайтмады нигәдер. Эй, сеңелем, минем иремнең 8 ел инде мине ташлап чыгып киткәненә. Улым белән икебез утырып калдык менә. Шишә белән дуслаштым ахыр чиктә. Беләм, ул ярдәм итмәсен дә беләм, ләкин нишлим? Тормыш авыр бер үземә. Менә шул бинада идән юам. Шуның белән тормыш алып барам. Ял көннәрендә базарга сатучы булып эшкә чыгам. Әз булса да файда булыр дим. Улыма киемнәр алам. Апа, улыгыз кайда соң? Лагерда. Мәктәптән юллама алдым. 2нче сыйныфка бара. Бик яхшы да укый балакаем. Әтисе башка хатын белән чуалып, аның янына китте. Башыма сыймый, 4 ел дуслашып йөреп кияүгә чыктым. Малай алып кайттым үзенә. Ул ирләр, кеше түгелләр. Барысында себереп шүплеккә ташлар идем хәлемнән килсә. Апа, минеке андый түгел. Минеке бер генә шундый акыллы дип, Заһидә хатынның сөйләвен бүлдереп, Илнарны якларга ашыкты. Эй, сеңелем, сөйләмә миңа, алар барысы да бер. Ират халкына шанышым калмады. Әйдә аша балакаем. Балаңның ашыйсы килгәндер. Чәй эчәсеңме? Эчәм. Апа, сезнең исемегез ничек? Мин сеңелем Ира апаң булам. Үзем чын татар кызы. Әти читтә урыслар арасында яшәгәч, мине оялып Ира дип атаган. Улым Илдар. Заһидә ашагач матурланып, хәлләнеп китте. Ира апасына рәхмәтләр әйтеп, Илнары кайтыр дип ашыгып чыгып китте. Син, кызым, исемеңне әйтмәдең? Заһидә булам мин апа. Ирем Илнар. Ярый, кирип йөр минем янга. Рәхмәт апа. Мин әнә 48нче бүлмәдә яшим дип чыгып китте. Кыздырылган бәрәңге шул хәтле тәмле булды. Әйтерсеңле, дөньяда бәрәңгедән дә тәмле ризык юк. Бүлмәсенә чыгып, караватка килеп ятты. Көн караңгылана башлады. Илнар һаман юк. Шулай аны көтә-көтә йокыга китте Заһидә. Иртән уянса, Илнары кайтмаган. Нишләргә дә белмәде кыз. Ул бит аның кайда икәнлеген, фамилиясын, кайда яшәгәнен дә белми. Мәхәббәт кешене сукрайта диләр. Бик дөрес икән. Илнары гел аның янында булыр дип уйлады шул Заһидә. Өстәлдә торган чәйнеккә су алып кирип салды да, бер нәрсәсез чәйләп алды. Инде бүген дә кайтмаса нишләргә? Кая барырга? Илнары кайтмады. Комендант янында кунган көнне ул 1 ай яшәү өчен дип аңа гына акчасын түләде дә чыгып югалды. Бер көн узды, 2, 3 көн, Илнар юк. Заһидә шулай Ира апасы янына йөри. Ашарга акчасы юк. Ира аны аңлый. Аны бит ире ташлап киткән. Бу баланы хәзер ничек тә булса аякка бастырга кирәк дип уйлый. Ул Заһидәне заклап, әнисе янына кире кайтырга үгетләп тә карады. Заһидә кирегә юл ябык булуын, әлегә авылга кайтмасын әйтте. Әнисе аның бала көткәнен белсә, күтәрә алмаячагын белә ул. Авыл халкы алдында хурланып үләчәк Гөлсем. Балага узмаган булса да, әнисе янына кайтып егылыр иде. Шуңа әлегә кайтмаска булды. Ял көннәрендә Ира апасы урынына идән юып, аңа шулай бурычын түләп, ашап, эчеп яши башлады. Аннары аны Ира апасы якындагына урнашкан ашханәгә эшкә урнаштырды. Ул анда савыт-саба юучы булып эшли. Ашау-эчү шунда, аңа берни әйтмиләр. Әле кайтканда, шунда эшләүче Фәния апасының сумкасына яшереп кенә ит колҗасы, бутка, ипи дә китереп сала. Ул алып кайткан ризыгын Ира апасы белән дә бүлешә. Шулай алар Ира апасы белән бик дуслашып, якынайып киттеләр. Авыры зурая башлагач, Ира апасы аны хатын-кызлар консультациясен алып барып, учетка бастырды. Анализлар бирделәр. Илнар югалды. Хәзер Заһидә ышана башлады. Илнар аны алдады булса кирәк. Әнисенең сүзләрен көндә колагында ишетә ул. Ләкин соңрак ишетте шул. Соңрак. Әнисен дә уйламый түгел, уйлый. Аңа никадәр авыр икәнен яхшы аңлый Заһидә. Тик тормышы җайланмыйча, анда кайтмаячак. Гөлсем балтасы суга төшкән сыман көч хәл белән йөри.
Авылда халык ни генә сөйләми. Кайсы эзләп кайтты, кайсы Илнарны эзләп судка бирде, нинди генә киңәшләр бирмиләр. Ә Гөлсем кызын кайтыр дип төнгегә капкасында бикләмичә ята. Ә ул юк та юк. Гөлсем хәзер урамда очраган кешегә дә күтәрелеп карамый. Төннәрен күзенә иртәнге чаклы йокы керми. Ниләр генә уйламый ул. Бер төн эчендә ничә тапкыр гомер йомгагын сүтеп җыя. Чылганып бетә уй җибе. Ошын һич кенә дә таба алмый. Сара янына барып килергә кирәк. Килендәше артыннан да килсен әле дип чакырып калган. Гөлсем быел кызы хәсрәтеннән кеше кайгысын бер дә ишетми. Сараның хәлен белергә бара алмаганына бик борчылып йөрсә дә, аягын кузгата алмады шул. Гайса Аглямович аны хастаханәдән өйләренә алып кайткан. Ул әкрен генә таякка таянып йөри башлаган икән. Сөйләшүе дә аңлашыла хәзер. Кызы Заһидә апасының югалуы турында әнисенә сөйләгән. Сара бик борчылган. Хәтта шире кабат көчәйгән. Сараның авыруы да шул Заһидә аркасында булды бит. Тиреләм дигәндә генә ул начар хәбәр ишетеп, тагын артка таба китә башлады. Мәктәптә ничә еллар эшләп, мондый хәлне ишеткәне булмады аның. Гөлсем кулы эшкә бармаса да, Сарага тәм-тым пешерде. Кибеттән конфет печенье алды да, көн кичкә авышкач, әкрен генә Сараларга килде. Ике кызы баскыч идәннәрен юып яталар иде. Алар Гөлсем апаларын бик җылы каршы алдылар. Әни сезне көтә, Гөлсем апа, керегез. Гөлсем әкрен генә өйгә керде. Өйдә тәртип, идәннәр чип-чиста юылган, тәмле итеп пешерелгән ризык исе борынны кытыклап тора. Ул алгы якка Сара яткан җиргә узды. Бүлмәгә керү белән туктап калды. Сараны танырлык түгел иде. Бик каты ябыккан, сурылып калган, күзләре эчкә баткан, бите саргаеп киткән. Шир үз эшен яхшы эшләгән булса кирәк. Танымаслык булып үзгәртә ул адәм баласын. Янында торган таягын кулына алып, ул авырлык белән генә телгә килде. Кер, Гөлсем апа, кер, курыкма. Минем кыяфәтем кеше куркыта торган шул әлегә. Барсы да яхшы булыр, Сара. Алла ярдәмен биреп аякка бастың бит. Йөгереп йөрерсең әле, Алла кушса. Хәлең ничек, сеңлем? Алга табамы? Зинһар ачуланма миңа, хәлеңне белергә һич килеп җитә алмыйм бит. Бер дә борчылма, Гөлсем апа. Нигә ачуланыйм инде? Мин хәлләрегезне белешеп торам бит. Үзем менә аякка басмакчы булам. Быел укытагын алмам инде. Яңа сыйныф алырга идем дә бит. Аны башка укытучыга бирерләр инде, мин аякка басканчы. Гөлсем апа, синдә ниләр бар? Эшләп йөрисеңме? Сара балакаем. Минем хәлләрне беләсеңдер инде. Заһидә өйдән чыгып китте бит. Бер кыш теле чаклы хат язып калдырган. Теге иргә ияреп киткән. Мин эштән кайтканчы. Нәрсә уйлап китте икән инде балакаем? Эзләмә мине дип язган. Хәер, каян эзлим инде мин аны? Йөрәгемне телгәләде ул бала минем. Шул ират кайлардан очрады диген. Борчылма, Гөлсем апа, борчылма. Кайтыр, озакламас. Ул ираны булай гына алып киткәндер. Кайтарып куяр әле. Аның бит гаиләсе бар. Менә шул Сара сеңлем. Гаиләсе булмаса алай борчылмас та идем. Гаиләсе бар. Ике улы да бар ди. Ялгышты шул ул. Ялгышты дип сүзне дәвам итте Сара. Аңлатып, сөйләшеп тә карадым. Тыңларга да, ишетергә дә теләмәде мине. Үзем дә Заһидәне уйлыйм. Аның язмышы өчен борчылам. Ул Гөлсем апасын борчымас өчен аның кызы аркасында авыруын әйтмәде. Бу ананың булай да күңеле яралы дип аны борчымады. Әйдә, Гөлсем апа, икәү утырып чәй ичик әле. Минем дә эчәсем килеп тора. Син алай ук борчылма, Гөлсем апа. Менә мин терелим дә, икәүләп Казанга барып эзләп кайтырбыз, Алла боерса. Гөлсемнең күңеле бераз тынычланган кебек булды. Әйе, Сара терелгәч барып кайтырлар. Ләкин кая барырлар икән? Аны каян табарлар? Казан зур шәһәр бит ул. Гомердә чыгып йөрмәгән кешегә бик куркыныч та бит әле. Сара белән куркыныч булмас, Аллаһ боерса. Алар икәүләп тәмле конфетлар, кайнатма белән чәй ичеп, Гөлсемнең алып килгән бавырсакларыннан да авыз иттеләр. Сара янында Гөлсем бераз тынычланып калды. Бик озак сөйләшеп утырды алар. Аннан кичке савымга барырга кирәк дип, Гөлсем кайтып китте. Юл буе уеның очы-кырые күренмәде.
Адәм баласы бу дөньяга гел борчу мәшәкатьләр күрер өчен генә киләмесең әллә? Аның тормышы 2 китап язарлык булды бит инде. Бер тынычлап яши алганы юк. Кайчан килер инде ул бәхет дип сөйләгән нәрсәкәйләре? Бәхет аны яратмады бугай. Картлыгында булса да өенә кирип чыкмас микән нисең шул бәхетнең җиле? Күреп калырга гына булса да. Аның күз яшьләре сибәләп торган җылы яңгыр белән кушылып акты. Заһидә шулай ашханәдә савыт-саба юып йөри иде. Бер көнне аңа комендант кисәтү ясады. Кызый, синең тагын берничә көннән торыр вакытың бетә. Ирең синең өчен бер генә айга түләде акчасын. Әйберләреңне җый, бүлмәне бушат дип чыгып китте. Заһидә куркуга калды. Ира апасына йөгереп керде. Ира тиз генә төшеп, комендант белән бәхәсләшеп менде. Икенче көнне алар Заһидә эшли торган ашхана директоры Сәвия Илшатовнага керделәр. Ул комендант хатын белән дус булып чыкты. Заһидәнең бер үзенә зур бүлмә бирделәр. Аның шатлыгы ишенә сыймады. Ира апасына кат-кат кирип рәхмәтләр әйтеп чыкты. Ул аңа үзе дә бик булыша. Базарда саткан көннәрендә аның улын карый, дәресләрен хәзерләшеп, ашатып эчертеп тора. Аның урынына идәннәрне дә юып ала. Хатын-кызлар консультациясенә дә баргалый. Тик сөйгәненең аны алдап качуына әле дә ышанып бетә алмый. Ничек инде, шундый яраткан кешең сине ташлап китсен? Ира апасы аңлатса да, иштәсе килми аның. Ул әле дә үзелеп сөйгәнен көтә. Фамилиясын, адресын да сорамады бит ичмаса. Бәлки, Заһидәсен сагынып кайтыр. Ул бит аның карынында баласы барлыгын белә. Ничек аны ташласын ди? Юк, аның эшләре күптер. Заһидәне булай алдарга мөмкин түгел. Хәзер Заһидәнең кулында яшәү өчен тотарлык акчасы бар. Үзенең зур якты бүлмәсе дә булды. Якын кешесе Ира апасы да янәшәсендә. Ләкин әнисе еракта. Ул анда кайта алмый. Сөйгәне югалды. Менә шулар аңа тынгылык бирми. Көндезләрен кеше арасында ыгы-зыгы белән вакыт тиз үтеп китә. Кич бүлмәсенә кайтса, бик моңсу аңа. Йоламаган көне бик сирәк Заһидәнең. Ярый әле Ира апасы бар. Эштән кайтты исә, ишек тавышын ишетүгә, хәлен белергә йөгереп кирип җитә. Кат-кат сорый. Эшеңдә ничек? Кыерсытмыйлармы? Ашатып эчертәләрме? Акчасын түлиләрме? Әнисе кебек якын итеп кайгырта ул аны. Әйе, була, төрле хәлләр була. Ира апасы да лаякыл исереп кайткалый. Базарда саткан көннәрдә яхшы гына акча эшләсә, аны шул көнне үк юып кайта. Бер көнне аны машина белән кайтардылар да көчкә күтәреп керттеләр. Тәрәзәдән күреп, Заһидәнең коты очты. Моны улы күрсә, кот очкыч бит бу дип, Илдарны тизрәк үзенә чакырып алып керде. Әнисен бу хәлдә күрмәсен. Илдар балакай ач торырга да күнеккән инде. Хәтта әнисенә аракы артыннан барырга да өйрәнеп беткән. Әмма әнисенең кайтканын куркып каршы ала ул. Бүген аны Заһидә апасы коткарып калды. Әнә, кычкыра-кычкыра Ира апасы менеп килә. Бөтен коридорны шаулатып, русчалатып сүгенә. Заһидә кулакларын каплап торды. Ике ягыннан ике ир ат тоткан. Ул аларны пыр туздыра. Заһидә бер яклап аны аңлый да, ул язмыш сукмагында бер үзе акчасыз бала тотып калган. Чарасызлыктан эчәдер инде дип уйланып куя ул. Айнысын әле. Ира апасы белән әйбәтләп сөйләшер. Ул бит үзе бик әйбәт кеше. Кешелекле, ярдәмчел. Менә шул аракы аны юлдан яздыра. Шулай уйланып утырганда, ишеккә шап итеп кемдер бик каты китереп сукты. Куркудан Илдар сискәнеп бер почмакка сыенды. Заһидә аны күкрәгенә кычып, селкенергә дә куркып утырды. Ишеккә тагын шап-шып аяк белән тибеп, Ира апасы кычкыра. Миңа Илдар кирәк, ул кайда, синдәме? Чыгар аны. Миңа аракы кирәк, тиз булсын, алып кайтсын. Заһидә ишекне ачмады. Ира апасы күпме шакыса да, алар тын да алмыйча утырдылар. Заһидә эштән алып кайткан ризыклары белән Илдарны ашатты. Ләкин әнисе янына чыгармады. Бераздан тавыш тынды. Ира апасы йоклап киткән булса кирәк. Илдар Заһидә апасы янында кунып калды. Иртән Ира башы авыртып уянды. Улының караваты буш, аның йөрәге жу итеп китте. Куркуыннан баш авыртуы да ынтылды. Кая барга? Туктале, Заһидә дә түгел микән? Туп-тура аның янына кирип китте. Шакый-шакый, ишек ачучы юк.
Ниһаять, ишектә Заһидәнең курыккан йөзе күренде. Улымны күрмәдеңме, Заһидә? Кичә бераз күбрәк салынган бит. Мин кайтканда ишек ачык, ә ул өйдә юк иде. Әйе, миндә ул, Ирапа. Нигә шулай каты эчтең соң? Ярар, соңрак сөйләшербез. Бар, чыгып ят, ял ит. Илдар әлегә йоклый. Бүген минем ял көнем. Рәхәтләнеп йокласын дип ул Ирапасын узатты. Ира чыгып су эчте дә йокларга ятты. Әйе, мондый хәлләр еш кабатлана шул. Ул апасына әйтеп тә карады, ләкин Ира, син яшь әле, тормышны аңламыйсың дип авызын тиз япты. Заһидә дә соңгы вакытта Илнардан бер шиметемдә хәбәр булмагач, тормышны аңлый башлады. Төн җиттийсә, ул Илнар белән беренче очрашуларын, аның яратуларын, матур сүзләрен исенә төшереп, ләззәтләнеп ятты. Юк, инде ничәнче ай китте. Ул килмәде. Димәк, ире аны монда алып килеп, адаштырып калдырды. Эх, әнисенең сүзләрен ишетергә теләмәде шул. Сара апасы әнә Заһидә аркасында инвалид булып утыра. Бер кемне дә тыңламады шул. Мәхәббәтнең утын ник кабыздык, ялкынында бергә янмагач. Таң алдыннан бәхет тургайыбыз, зар моңнарын җырга салмагач. Адаштырдың мине, адаштырдың, хисләремне салып таптадың. Бәхет бакчамдагы гөлләремне өзеп алып җиргә таптадың. Заһидә еш кына шул җырны көйләп, моңланып сагышлана. Менә аның авыры зурая башлады. Чабып йөргән кызыкай авыр сулый. Кинәттән генә йөрәк тибеше ешайып хәле китә. Бу хакта беркемгә дә әйтмәде ул. Ә бер көнне савыт-саба юган җирендә аңын югалта язды. Көч хәл белән стенага тотынып калды. Заһидәнең бу халәтен күреп торган кассир булып эшләүче Фатыйма апасы тиз генә аның янына килеп ярдәм кулын сузды. Аңа су эчертеп, арткы бүлмәгә алып чыгып яткырды. Кызым, сиңа хастаханәгә барырга кирәк бит. Йөзең агарган. Бераз дәваланып чыкмыйсыңмы дип, аны кисәтеп тә куйды. Юк, арганлыктан гына бу, Фатыйма апа, барсы да яхшы дип эшенә чыкты. Ай-һай, кызым, яхшыга охшамаган шул, охшамаган. Заһидә соңгы көчен җыеп, бүген дә эшкә китте. Ул бу хакта Ира апасына да әйтмәде. Эшләде дә эшләде. Әле бит аңа акчасы да бик кирәк хәзер. Бәби туар чак җитеп килә. Аның әле балага бер генә кием дә алганы юк. Әзәзләп кенә бала киемнәр алып куярга кирәк бит. Үзенең дә өстенә кияргә җылы киемнәре тузып бетте. Иске киемнәрен ямаштырып кына йөри. Шуларны уйлады да тагын эшкә китте. Ләкин эшкә барып җитә алмады. Ул аңына килгәндә, аның тирәсендә ыгы-зыгы иде. Ак халатлы кешеләр чабышып йөри. Бик каты башы авырта, аякларын селкетә дә алмый азапланды. Күзләрен бер ачты, бер йомды. Кулы белән яткан җирен капшап карамакчы булды. Селкетә алмады. Кулын нишләптер бәйләп куйганнар сыман тоелды. Күзләрен тагын ачарга маташты. Ача алмады. Әйтерсең лә аның өстенә зур йөк китереп куйганнар. Шул йөкне алып ташласа, аңа җиңел булыр кебек тоелды. Әмма йөк бик авыр. Ул урыныннан кузгала алмады. Күпме теләсә дә, күзе дә ачылмады. Ләкин аның уң кулын ниндидер аерым җылылык биреп, үлеп бара торган җанына яшәү көче, сүнгән йолдызына ай яктысы сирпеп, кемнеңдер назлы куллары тотып тора сыман тоелды. Юк, тоелмады. Чыннан да шулай. Бер мизгелгә бу куллар әнисенең куллары сыман булды. Чөнки бу җылылыкны ул бала вакытта әнисеннән күрә сизә иде. Шул куллар аны бөтен авырулардан терелтә иде. Бер мизгелгә ул үзенең ниндидер авыр хәлдә калганын һәм шул ук вакытта аны коткаручы якын кешесе янында икәнен дә сизде. Аның тәне буйлап ниндидер илаһи көч йөгереп, аңа яшәү көче бирде. Мин исән бит, мин исән дип уйлап, изрәп йокыга китте. Заһидә әле үзенең газиз кызы туганын белми иде. Бу чаклы авыр операциядән соң ул йокларга, көч җыярга тиеш. Табиблар аның тормышы һәм баласының саулыгы өчен озак тартыштылар. Бу дөньяга аның бәләкәче кыз баласы аваз салды. Сау сәламәт кыз бала. Дөрес, вакыты җитми туган. Аның күзләре дә ачылмаган. Аны тиз генә башка палатага, балаларны үстерер өчен махсус бишеккә урнаштырдылар. Ул 7 айында тутырмаган килеш туды. Аллага шөкер, алар икесе дә исән сау, таза сәламәт.
Калганы Алла кулында. Аның янында төнен бер тамчы да йокы күрмәгән Ира апасы елый-елый кулындагы китабыннан дога укып, Алладан сорап утыра. Ул аны коткарып калачак, үзен дә, баласын да карыячак. Ул бит аны үз кызы кебек яратты. Менә аның соңгы вакытта хәле китеп, авырайып йөрүен генә никтер сизенмәде. Шуңа күрә ул үзен тиргәп утыра да. Дөрес, соңгы арада ул аның арганлыгын, йөзенең агаруын күрде. Ләкин бит инде аның авырына җидай булып килә иде. Ул аны табигый күренеш дип санады. Күңеле тыныч булмады булуын. Шул базар хәлләре соңгы вакытта аның башын әйләндерде. Аның хуҗасы да соңгы вакытта Ирага аерым игътибар бирә башлады. Ира моны кайсы якка юрарга да белмәде. Баксаң, ул ирнең 2 ел элек хатыны үлеп киткән икән. Шуңадырмы Ирага кырын-кырын гына караштырып йөри башлады. Бер көнне алар сату вакыты беткәч, икесе кафега кирип шәйләп чыктылар. Син ашыгасыңмы, Ира? Минем бик кат ашыйсым килә. Теләгең булса, икебез шәйләп чыгар идек. Әллә үзең генә куркасыңмы? Курыксаң, сакларга керәм дип шаяртты Ира. Юк, куркмыйм ла. Сөйләшеп утырасым килде дип кенә әйтеп куйды Ира. Ира, бу кеше мине шәйгә чакыргач, димәк ниндидер мөһим мәсьәлә бардыр. Чакырганда барырга кирәк дип ризалашты. Алар якындагы бер кафега керделәр. Ислам мул итеп ризык алды. Сөйләшә-сөйләшә шәйләделәр. Ира, сез нигә тормышка чыкмыйсыз? Бу сорау Ираны уятып җибәргәндәй булды. Аның өстенә кайнар су сипкән төсле тоелды. Ул ни дип әйтергә дә белмәде. Ислам, минем улым бар бит. Мин аны кая илтим? Аны бер кайчан да бер кемгә дә кыерсытырга бирмим, Аллаһ боерса. Әтисе кайдасың? Ул яшь кыз белән бездән качты. Кайда икәнен дә белмим. Ира уңайсызланып та куйды. Ислам артык сорау биреп ыргыттым бугай дип сүзне икенчегә борырга тырышты. Ләкин Ира бер башлаган икән, әйтим дип сөйләвен дәвам итте. Мин, Ислам, гомеремне улыма гына багышлармын инде. Чөнки чит кеше аңа бер кайчанда үз әтисе кебек булмаячак. Кеше баласы кемгә кирәксең? Нишләп алай дисең, Ира? Бөтен кешене дә бер рәткә куйма әле. Менә мин сине балаң белән алыр идем дип әйткәнен үзе дә сизми калды. Ира күзләрен зур итеп ачып Исламга карады. Алыр идең? Синең үз балаларың да бардыр бит, Ислам. Юк шул. Хатыным бала китерә алмады. Авырды ул. Гафу ит, Ислам, белмәдем. Юк, зыян юк, Ира. Алла шулай язгандыр инде. Әни бичаракай да ничә ел буе онык көтте. Күрмичә китеп барды дөньядан. Салисәне бик яратты ул. Аңа һичбер вакытта да балаң юк дип әйтмәде. Менә хәзер икесе анда, теге дөньяда очрашканнардыр инде. Сизәм, алар бергә. Һәм менә минем ирем баласын ташлап чыгып китте. Илдарым ятим үсә. Ира, мин сине 2 ел беләм, гел күзәтәм. Әллә икәү башлап карыйкмы соң тормышны? Ира ни дип тә әйтә алмый утырганда, Илдар өчен борчылма. Үземнеке сыман яратырмын, Ира, диде. Ира колакларым дөрес ишеттеме соң дип, ышанырга да, ышанмаска да белми утыра. Аның иченнән җылы хисләр йөгереп, бөтен эшен ниндидер рәхәтлек алды. Ул үзенең тормышын мондый бурылыш алыр дип һич кенә дә башына китермәгән иде. Кемнән, әмма хуҗасыннан мондый тәкъдим көтмәде ул. Бу бит башка сыерлык түгел. Шундый бай, тәртипле, җитмәсә бик чибәр ир Ирага тәкъдим ясасын әле. Ираның иратка бөтенләй ышанышы беткән иде ләбаса. Ә монда Ислам аңа тормышын ышанып тапшырмакчы була. Мин соң бу бәхеткә лаек микән дип шатланырга да, борчылырга да белми утыра Ира. Аның бөтен тәне сизелерлек булып кызыша башлады. Ул үзе дә сизде. Бите кызарып пешкән алмасыман кып-кызыл булды. Көч хәл белән аңына килде Ира. Уйлармын, Ислам, башта улым белән сөйләшеп карарга кирәк миңа. Ярый, мин ашыктырмыйм, Ира. Сөйләш. Бәлки, мин сезгә кунакка килермен, танышыр идек. Ярый, улым белән сөйләшеп карармын, Ислам. Рәхмәт сиңа. Ислам аны ышатып йөри. Уңган, эшкерсез хатын-кыз ул Ира. Чарасыздан базарга сатарга чыккан хатынның капкалап йөрүендә күрмәде түгел, күрде. Ләкин ул базарда ялгыз хатын ирексездән ишә. Анысын хәл итәр ул. Шулай алар берничә тапкыр җылы гына утырып сөйләшкәләделәр. Ире шатлыгыннан канатлы кош сыман очарга әзер иде. Исламның кинәт шундый тәкъдим ясавы аны бөтенләй үзгәртте. Ул үзен карый, тәрбияли башлады.
Эшүен туктатты, үзенә яңа киемнәр алды, чәчләрен ясатты, гомумән бөтенләй икенче кешегә әйләнде. Көне буе эшли дә, йөгереп кайтып тулай торак идәннәрен җырлый-җырлый юа торган булды. Бүлмәсеннән гел тәмле исләр чыгып, борыннарны кытыклап тора. Улында бик чиста йөртә. Илдарның сөенече зур, әнисе хәзер эчеп кайтмый. Өйдә тынычлык, ул Илдарны ислам белән таныштыру турында уйланып йөри. Менә бүген эштән кайткач, бу шатлыгын сөйләргә дип Заһидәгә керде. Ишекне шакып та эндәшүче кеше булмагач, аптырап кире чыкты. Бераз утыргач, ул эшли торган ашханәгә кирип чыгарга уйлады. Авырлы көе эштән калып эшләмәсә дә була бит инде дип, ачулана кирип барганда, аңа Фатыйма очрады. Ничек икән Заһидә безнең хәле? Белешмәдеңме, Ира? Каясың ул, Фатыйма апа? Ул бит белмәсендә юк. Мин аны сездән сорарга керә идем. Син белмәдеңме ни? Аны ашыгыч ярдәм машинасы чакырып, бала тудыру йортына илттеләр. Ул аңын җуеп егылды бит. Алай икән. Юк, мин ишетмәдем. Кайсы бала тудыру йортындасың ул? Анысын белмим. Бик ашыгыч иде. Сорап та өлгерә алмадык. Ира чыгып, тиз генә телефонга йөгерде. Исламга хәбәр итте. Ул арада машинасы белән Ислам килеп җитте. Юлда ук танышларына шалтыратып, Заһидәнең кайсы бала тудыру йортында икәнлеген белде. Алар туп-туры шәһәрнең 4нче бала тудыру йортына киттеләр. Ул Заһидә янында куна калды. Төнлә су эчәсем килә дигән тавышка Ира уянып китте. Ул бер кулы белән Заһидәнең кулыннан тоткан, үзе урындыкка башын куеп чирем итеп алган иде. Балакаем, хәзер Заһидә, хәзер дип чыгып китте. Табиба керде. Аңа иреннәрен юешләтерлек кенә су бирделәр. Кытлыйм, кызыгыз бар, 2 кило да 100 грамм, сау сәламәт, Аллага шөкер, диде табибә. Кызым, мин кыз таптыммыни? Мин бала тудыру йортындамыни? Мин бит әле эштә идем. Кайчан булды соң бу? Сине безгә кичә китерделәр. Балага суларга һава калмаган иде. Операция ясап коткарып калдык. Соңра килсәгез, аяныч булыр иде. Вакытында китереп җиткерделәр. Борчылмагыз, кызыгыз сәламәт. Вакытыннан алда тууга карамастан тыпырчынып ята. Рәхмәт, доктор, рәхмәт сезгә. Заһидә елый иде. Йыламагыз. Сезгә хәзер еларга түгел, шатланырга, көч тупларга кирәк сеңлем. Хәзер шәфкать туташлары система куярлар дип чыгып китте. Заһидә, бәгыр кисәгем, кызыбыз туды бит, нинди зур шатлык, кызыбыз. Ирапа, нишләп мин белмичә калдым соң? Мин бит эштә идем, берни хәтерләмим. Ярар, хәзер авырлыклар артта калды сеңлем. Кызыбыз да, син дә исән сау, калганын карарбыз. Менә син аякка бас та, Аллаһым боерса, мин син кайтышка кызыбызга кием салым, юндырырга ләгән, йоклатырга карават әзерләп куярмын. Минем улымның калган бөтен әйберләре ир-яңа кибеттән сатып алган гына кебек. Аларны да карармын. Заһидәнең шатлыгы эченә сыймады. Ир апасы, әнисе дә якын кешесе икән бит. Аның шул вакыт апасын каты итеп кочаклыйсы, рәхмәтләр әйтәсе килде. Тик әлегә хәле генә юк шул. Әле ярый ул бар янәшәсендә. Ир апасы булмаса, күптән чарасызлыктан егылган булыр иде. Ул аңа матди яктан да, рухи яктан да гел ярдәм итеп тора. Тик Ираның күпме генә теле кычытса да, ислам турында әлегә сөйләмәскә, Заһидәне арытмаска булды. Әмма әнисе турында әйтми булдыра алмады. Заһидә сеңлем, әллә мин әйтәм, әниеңә хәбәр биримме? Ничек шатланыр иде ул, оныгы туды бит. Юк, Ирапа, хәзер түгел. Безгә шатлык та бит, аңа хурлык, көенеч булачак бу хәбәр. Хәзергә кирәкми, Ирапа. Ярый сеңлем. Руслар әйтмешли, как скажешь. Гөлсем бүген бик сәер, гаҗәп төш күреп уянды. Аны нәрсәгә юрарга да белмәде ул. Имеш, Заһидә кайткан. Үзе кып-кызыл күлмәк кигән, үзе моңсу. Әнисенә берни дәшми карап тора. Әнисе, син кая булай озак югалдың, кызым, дип сорагач, күзләрен бөтенләй аска иде. Иртән уянгач, озак уйлап ятты Гөлсем. Кызы китеп югалу хәсрәтеннән ул соңгы арада аяклары белән җафалана. Бер күзе дә начар күрә башлады.
Әллә Сора янына менеп төшим микән, аңа сөйлим микән төшемне дип уйланып ятты. Сагына ул кызын, бик сагына. Менә хәзер кайтып керсә дә, аны кичерер иде, кочаклап елар иде. Әйе, төшке савымнан туры аларга кирип чыгармын дип уйлап торып киенде. Ашады ичте дә эшкә китте. Заһидәнең китүенә нәкъ 7 ай булды. 7 айда бер көндә еламаган көне булмады аның. Баштарак аны бик тиргәде, ачуланды ул. Соңгы вакытта бик каты сагыну җилегенә үтте. Кайтса бик бәхетле булыр иде ана кеше. Кем ялгышмый? Була бит андый хәлләр. Аңа Аллаһ Тәгалә шундый зур хәсрәтне биргән икән. Димәк, түзәргә, сабыр итәргә, килешергә кирәк дип уйлый ул. Бердән-бере, газизе, йөрәк җимеше бит ул аның. Нишләп ичмасам, язмый да соң ул әнисенә. Бер генә дә сагынмый микәнни? Бер генә дә әнисе турында уйламый микәнни? Ана кешенең нинди гаебе булды соң? Әлеге сорауларны үз-үзенә көненә ничә мәртәбә бирәдер. Аның күңеле һаман шул сорауларга җавап көтә. Эштән кайтышлый ул туп-туры Сораларга китте. Сора хәзер хайран гына тернәкләнде. Үз аягы белән таяксыз йөри. Эшләрендә эшләргә тырыша. Дөрес, әле быел укыта алмаячак. Әмма хәле алга таба инде, шөкер. Капка ачылып ябылганын тәрәзәдән күргәч, эш киемнәреннән кирүче Гөлсем апасына төште күзе. Башына шунда ук Заһидәдән хәбәр юк микән дигән уй килде. Аңа каршы тиз генә ишек алдына чыкты. Әйдә, Гөлсем апа, кер әйдә. Эштән кайтышың мәлле? Әйдә, икәүләп чәй эчәрбез. Әле генә коймак куйган идем. Яхшы булды әле керүең. Исән саумы үзең, Сара сеңлем. Эштән кайтып киләм, хәлеңне белергә керүем дип Гөлсем өйгә узды. Ул әлегә Сарага ниятен әйтмәскә булды. Җае чыккач әйтермен дип уйлады. Алар чәй янында көндәлек хәлләрне, фермадагы эш турында сөйләштеләр. Сара да аның яралы йөрәгенә кагылмаска тырышты. Заһидә турында бу юлы нигәдер сорашмады. Гөлсем дә ул турыда ничек сүз башларга белми уялып утырды. Капка төбенә килеп туктаган машина тавышына икесе бер юлы күз төшерделәр. Гайсә машинадан төшеп туп-туры өйгә таба борылды. Гөлсем бераз борчыла башлады. Гайсә алдында ул әлбәттә Сарага үзенең гызырын әйтә алмаячак, төшендә сөйләмәячәк. Ярар, хәерлегә булсын дип уйлап куйды. Ишек ачылган тавышка икесе бер юлы борылдылар. Гөлсем апа да килгән икән. Ни хәл, Гөлсем апа? Ни хәлләрең бар? Яхшы инем. Менә эштән кайтышым иде әле. Сара сеңлемнең хәлен белеп чыгыйм дип кергән идем. Сара чәй эчерми чыгарамысың ул дип көлемсерәп әйтеп куйды. Ярый, мин китим, Сара. Аллаһның рәхмәте яусын. Син Гайсәне ашат, эчерт, ул озакка кайтмагандыр дип урыныннан ук кузгала башлады. Юк, Гөлсем апа, бер кая да бармыйсың. Менә бергәләп чәйлибез дип аны култыклап кире урынына утыртты Гайсә. Яхшы түгел инде, инем, мин кайтыйм, сез ашагыз, эчегез дип тагын кузгалган иде, сөйләшәсе бар дип аны Гайсә кире туктатты. Гөлсем бераз аптырап та калды. Һаман шул кызы иде аның уенда. Әллә аның турында берәр хәбәр бар микән дип кыстатмыйча урынына утырды. Гөлсем апа, хәлләрең ничек соң? Эштә авыр түгелме? Аякка авыр йөрисең. Әллә мин әйтәм, курортка юллама бирикме? Эй, энем, нинди курорт инде? Минем бит бер мизгелгә дә кызым чыкмый башымнан. 1 ел була бит инде. Бер генә хәбәре дә юк. Шуңа аптырап ятам. Кая барыйм? Кайдан эзлим икән соң? Исән микән соң ул? Әдрисе дә юк бит. Аның ирексездән күзләре чыланды. Гөлсем апа, тукта әле, тукта. Бер җайын табарбыз дип, аны Сара тынычландырырга тырышты. Менә нәрсә, кызлар? Мин хәзер идарәгә барып, ул малайның адресен, кайда яшәгәнен белешермен. Тапкач, әнә Ризван сезне машина белән алып барып кайтыраларга. Казаннан ерак китмәгәндер. Йенә барырсыз. Әлбәттә, хатыны янына ул Заһидәне алып кайтмас. Шулай да эзләүне шуннан башлыйсы булыр. Гөлсем шатлыгыннан әз генә елап җибәрмәде. Күңелендә инде сүнеп барган йылдызы кабынган төсле булды. Эй, рәхмәт яусын, Гайсәнем, рәхмәт яусын дип, кызын тапкан кебек шатланып, аларга рәхмәтләрен укып, чыгу юлын карады. Ул Сарага ничек әйтергә инде дип утырганда, Аллаһ Тәгалә үзе юлын күрсәтте бит. Аллаһ Тәгалә үзе бу йомышны кузгалтып җибәрде. Аның авырткан аягы да бик тиз атлады.
Әйтерсең лә ұшып кайтты. Иңнәренә канатлар куелган төсле тоелды. Шатлыгыннан ұшасы килде аның. Кызы Заһидәгә булган ачуы әллә кая китте. Аның кызын бик күрәсе килде. Бик. Заһидәнең хәле яхшыра. 2 көн янында кунган ир апасын табиблар кайтарып җибәрделәр. Ләкин ул көн сайын тәм-том пешереп, Заһидә янына килүен туктатмады. Әле дә ул аңа табадан гына төшкән 3 почмаклар күтәреп килгән. Заһидә йотлыга ашады. Бала кайткан җиргә бөтен әйберләрне дә әзерләп куйдым, Заһидә. Бүлмәңне күрсәң, танымыйсың да. Эй, Ирапа, мин сиңа гомерем буе бурычлы булам инде. Алланың рәхмәте генә яусын инде сиңа, апам. Син минем әнием кебек бит. Син, кызым, миңа бурыч турында сөйләмә, ярыймы? Син бит миңа үзең дә күп булыштың. Без юкка гына очрашмаганбыз инде, Заһидә. Минем әнием кебек син, Ирапа. Үзенең күзләре яшьләнде. Борчылма, кызым, борчылма. Әниең дә килер, ирең дә. Заһидәнең күзләрендә менә тамам дип торган яшьләре әкрен генә иреккә чыктылар. Йыласын, эче бушасын дип, Ира аңа кымачауламады. Бер атна дигәндә Заһидәне бала табу йортыннан чыгардылар. Баланы матур киемнәргә төреп, матур иттереп узаттылар. Ул кызына Мәрьям исеме кушарга булды. Заһидә үзләрен каршы алырга килгән машина белән аның шоферына игътибар итте. Ул кеше бик мөлаим гына ир-ат иде. Үзе бер туктамый ир апасына карый. Ирочка дип кенә тора. Артык сорау бирмәде Заһидә. Кайткач, апасы үзе әйтер кирәксә. Кайтып керүгә бүлмәсенә керсә, Заһидә ышанмыйча торды. Аның бүлмәсе башка, икенче төрлегә әйләнгән бит. 2гә бүленгән, бала өчен матур гына карават куелган, аңа заманча чыбылдык ябылган. Ул уенчыклар, бала киемнәре. Ирапа, буларны кайдан, нинди акчага алып бетердең соң? Менә, ислам белән алдык. Икәүләп тырыштык дип, исламның иңенә чак кына кагылып алды Ира, Заһидәнең сораулы карашына җавап итеп. Заһидә, ислам минем күптәнге танышым. Без тиздән өйләнешәчәкбез, Аллаһы боерса дип, нык итеп ислам сүзен әйтеп куйды. Ирапаңны алып китәм тиздән, Заһидә. Бик әйбәт, мин шат, тик Ирапа бер кайчанда миңа сезнең турда сөйләмәде. Ашыгып сөйләмәдем шул, Заһидә. Курыктым. Бәхетемә күз тияр дип курыктым. Ярый, мин шат, Ирапа, сезнең өчен. Илдар ничек? Илдар бик яхшы кабул итте. Алар ислам белән айрылгысыз дуслар инде, дип куйды Ирапасы. Синең тормышың булса да җайланып китсен инде, Ирапа. Рәхмәт икегезгә дә минем өчен шулай акча түгеп тырышканыгыз өчен. Мин түләрмен сезгә, эшли башлагач. Ул турда сүздә булырга тиеш түгел, сеңлем. Тагын ниләр кирәк, әйтерсез, барысын да булдырырбыз дип, саубуллашып, ислам чыгып китте. Ул чыгып китүгә, Ира Заһидәгә аның белән ничек танышулары, аның тәкъдиме, улы белән ничек танышуы турында бәйнә сөйләде. Заһидә чынлап та Ира өчен бик шат иде. Аның тормышының менә шундый борылыш алуына искиткеч шатланды. Ир апасы пешергән бәбәй бәлешен ашадылар. Мәктәптән Илдар улы да кайтып керде. Илдар кичкенә бәби янында бөтерелде. Бергәләшеп чәй иштеләр. Мәрьям әле кайтканнан бирле йоклый. Урын ышады булса кирәк кичкенәгә. Гайсә Илнарның яшәгән адресын белешеп, Сора белән Гөлсемне Казанга озатты. Аларны аның шоферы Ризван алып китте. Гөлсем кызының өйдә калган җылы киемнәрен, итекләрен алды. Бауырсак каклаган кастыкты. Ул кызын табачагына ышана. Төш авышкан вакытка алар инде Казанда иде. Гайсә биргән адрес шәһәр читендәге бер бистәдә икән. Алар 2 катлы йорт янына килеп туктадылар. Машина тавышына чабып чыккан йорт сакчылары 2 зур гына эт аларны кертмәскә тырышып үрделәр. Бираздан матур гына яшь кенә бер ханым чыкты. "Исәнмесез? Сезгә кем кирәк?" диде бу ханым. "Илнар Шәмсуаров дигән кеше монда яшиме?" "Әйе, биредә. Нигә ул сезгә?" дип аптырашлы карашын бер Сорага, бер Гөлсемгә ташлады ханым. "Сезнең белән ирегез хакында сөйләшергә иде", дип Сора дәвам итте.
Не булды минем иреме? Ул бит авылда эштә, дип бу ханым куркып калды. Өегезгә үтәргә ярыймы, диде Сара. Әйдәгез, рәхим итегез, тик не булды соң? Әллә Илнарга берәр нәрсә булдымы? Еларга җитешкән бу яшь хатын каршысына йөгереп чыккан улын җитәкләп үз бүлмәсенә озатты. Кунакларны зал якка чакыртып, тизрәк сөйләшергә кереште. Я, әйтегез, апалар, ни булды? Илнарны нигә эзлисез? Илнар кайда соң ул үзе? Ул машинада эшли бит, гел командировкада. Әле генә тагын бер районга машинасы белән җибәрделәр. Кайсы районга, дип сүзгә Гөлсем дә кушылды. Минем сораганым юк. Ул кайта да берәр атна өйдә торгач, тагын китеп бара. Соңгы кайтуында азаграк торды. Чакырмыйлар әле, диде. Димәк, ул сезгә берни дә сөйләмәде. Ни турында? Дип аптырашта калды бу ханым. Безнең авылда ул 8 ай элек эштә булды. Авыр булса да сезгә әйтми булмый сеңлем, дип башлады сүзен Сара. Авылыбызның иң чибәр кызының башын әйләндереп, 6 айлап бардыр, аның белән авылдан чыгып качтылар. Нәрсә? Булмас, апалар, ничек инде? Ул бит аннан бер үзе кайтты. Мин аннан ник иртә кайттың дип сорадым хәтта. Авыл колхозда эш бетте, диде. Акчасын да алып кайтты. Шуннан соң ул 1-2 атналап өйдә торды. Беркем белән дә кайтмады. Дөрес, ул бу елы ничектер сәер иде. Кызымны харап итеп ташлап калдырды микән әллә, дип токмаклап Гөлсем елап җибәрде. Юк, Илнар андыйга бармас. Борчылмагыз, апалар. Ул кызны берәр кая урнаштырып калдыргандыр бәлки. Карагыз әле, хәзер чәй ичегез, юлдан килгәнсез битсез. Аннары өегезгә кайтып китегез. Илнар ул озакламас, мин белешеп бу турда сезгә тиз арада хәбәр итәрмен. Сез миңа адресыгызны калдырыгыз, зинһар. Бу ханымның шундый ягымлы булуы Гөлсем белән Сараның бераз курыккан күңелләрен тынычландырган кебек булды. Алар чәй иштеләр. Илнарның хатыны күзгә карап боекты. Ул да бик жәл иде. 2 улы, бик матур йорт, ни җитми икән бу иратларга. Матур итеп җиһазландырылган, чиста. Алар бераз капкалап алгач, кайтыр юлга чыктылар. Гөлсем белән Сараның күңелләренә тагын шым керде. Бәлки Илнар кызны үтереп ташлап калдыргандыр. Юк, ул бит белә, үзен барыбер эзләп табачакларын. Андый адым ясамас, дип уйлап куйды Гөлсем. Димәк, ул аны каяда булса урнаштырып, аның белән яшәп ята. Заһидә үзе әни булгач, ана кадерен аңлый башлады. Әнисе өчен үзәкләре өзелә. Ул баласы белән кайтырга да, кайтмаска да курка. Әнисе аны югалту хәсрәтеннән ни эшли икән соң анда? Исән микән ул? Сагынудан саргайгандыр инде бичаракай. Гөлсем белән Сара өйләренә төнләгенә кайтып җиттеләр. Гайсә йокламыйча аларны көтеп утыра иде. Капка төбенә үк килеп туктаган машина каршына чабып диярлек чыкты. Сараны күрүгә, ничек кадерлем, таба алмадыгызмы? Заһидә турында берәр хәбәр бармы дигән сорау бирде. Өйгә керүгә ничек бар, шулай сөйләп бирде Сара. Алар икесе дә борчуга төштеләр. Нишләргә соң? Әллә милицияга мөрәҗәгать итәргә микәнни? Диде Гайсә. Бераз көтик инде. Әле бит бу фикергә Гөлсем апа каршы төште. Кеше арасында хурлыкка калам, бөтен дөньяга китер хәбәр, бәлки үзе кайтып кермәсме дип һаман көтә. Бу Илнарның хатыны яхшы кеше булып чыкты. Ул үзем эзләп карыйм, диде әтисе. Аны да жәлләп кайттым. 2 улы белән шул теләсә кая йөрүче ирен көтеп утыра. Өйләре зур. Әтисе зур кеше булып эшләгән үз вакытында. Кызына өй салып калдырган. Бик мул тормышта яшиләр икән. Шул мул тормыш бызган инде ул адәм актыгын, дип Гайсә өстәлгә сугып куйды. Нинди акыллы кызны әрәм итте бит. Әнисенә карый торган түгел, ябыкты, саргайды. Ярый, тагын бераз көтик инде алайса. Гөлсемнең күңеле куркуга төште. Кайткач, төне буена кирфектә какмады. Һаман кызын уйлый. Кай җирләргә адаштырды икән теге адәм аның кызын? Ашарына бар микән? Үз-үзенә 1000 сорау биреп башлары авыртып бетте. Кызы менә хәзер кайтып керсә дә кичерер иде. Күкрәгенә кысып туйганчы елар иде. Хәзер ул елый да алмый. Аның күңеле катты. Бер хат кына язып салса да бераз тынычланыр иде. Исән сау икәнен белер иде ләбаса. Башта бик рәнҗегән булса да, ана кеше озак ачуланамы соң инде? Хәзер әнә шул рәнҗешле ачуы сагышлы сагынуга әверелде. Әйе, ул кызын бик каты сагына.
Заһидәнең хәлләре яхшы. Кызы үсә. Европасы һаман шулай булышып йөри. Аның да бу тулай торактан китәр вакыты җитте. Ислам аңа: "Җыеныгыз, мин сезне алып китәм", диде. Ул үзе өчен шатланса да, Заһидәне калдырып китәргә уңайсызланып тора. Кем карар аны? Кем кибеттән азык-төлек алып кайтыр? Кем баласын карашыр? Нишләргә соң? Ул аптырашта калды. Җитмәсә, исламның йорты да Казанның икенче башында. Ул бу турыда исламга әйтеп карады. "Ислам, мине бер нәрсә бик борчый бит." "Нәрсә?" "Әйт, кулымнан килгәнчә булышырмын." "Заһидәне әйтәм, ул бер үзе ничек яшәр икән соң?" "Ирочка, син бит гомер буе гел аны карап яши алмыйсың. Аның туганнары бармы соң? Әнисе кайда?" "Туганнары юк. Әнисе аның баласы барын белми шул. Курка ул кайтырга." "Карале, син миңа идея бирдең бит, Ислам. Әнисе янына әллә үзем кайтып килим микән?" "Кайтым микән түгел. Обязательно кайт. Мин сине үзем машина белән алып кайтып киләм, Ирочка, борчылма." "Рәхмәт, җаным. Менә күченеп бетү белән кайтып килербез. Алла кушса, тик бу турыда Заһидәгә әйтмик." "Ислам, ярыймы?" Ярый. Ничек әйтсәң шулай булыр, Ирочка." Ира әкренләп исламга күченә башлады. Ислам бу вак-төяк әйберләрнең берсен дә алдырмады, бүлмәсендә калдыртты. Алар ачкычны Заһидәгә биреп киттеләр. "Нәрсә кирәксә дә шуннан кирип ал, андагы бөтен әйбер синеке", диделәр алар. Илдар сөенде инде. Ул Ислам абыйсы белән бик дуслашты. Ислам аңа беренче көнне үк улым дип дәште. Әйтерсең лә үз әтисе, кочагыннан да чыкмый. Бу хәлгә Ира күз яшьләре белән шатлана. Ул улына: "Исламга ничек телисең, шулай дәш", диде. Илдар озак уйлап тормады, аңа әти диде. Бу сүзне әйтергә ул ничә еллар тилмерде бит. Хәтта аның урамда мөлаимрак күренгән зур абыйларга да әти диясе килгән вакытлары булды. Сусады ул әти назына, аның киңәшләренә. Ислам да Илдарның әти дигән сүзенә: "Әү улым, әү батырым", дип җавап бирде. Ир шатлыгыннан ничә тапкыр икесен бергә барып кочаклады. Һәм билгеле инде, күз яшьләрен яшерә алмады. Исламның өе бик зур, 2 катлы, янында гына мунчасы, бакчасы, өендә кыйммәтле җиһазлар, иркен аш бүлмәсе, әмма анда хатын-кыз кулы тимәгәнлеге әллә каян кычкырып тора. Чисталыкка чиста, әмма табак савытлар да үз урынында түгел. Ире ризыкны бик тәмле пешерә. Ул якка бик оста хуҗабикә. Ирен тел йотарлык тәмле ризыклар белән сыйлар әле. Ислам аларны икенче катка алып менде. Кунак бүлмәсе, йокы бүлмәсе, әнисенең бүлмәсе, тагын әллә ничә бүлмә анда. Иң беренче ул Илдар улын урнаштырды. Илдарга телевизор, компьютер, хәтта кесә телефонына чаклы алган. Дәрес хәзерли торган өстәл, әйләнә торган кәнәфи. Илдар шатлыгыннан Исламга килеп: "Әти, рәхмәт сиңа, әтием", диде дә аны муйныннан кычты. Ир белән хатын икесе дә күзләрен чылаттылар. Аннары Ислам Ираны йокы бүлмәсенә алып керде. "Менә бу безнең бүлмәбез була инде, Ирочка. Сиңа ашармы инде, белмим." "Ислам, мин байлыкка кызыгып килмәдем, җаным. Миңа син үзең ошыйсың. Рәхмәт сиңа, җаным. Мең рәхмәт." Ислам мәрхүм хатынының сурәтен алып куярга оныткан иде. Шунда ук барып әйләндереп куйды. "Ислам, нигә аны ябып куйдың? Әйдә аны әни бүлмәсенә матур итеп элеп куябыз", дип, Ира ипләп кенә алды да икенче бүлмәгә кертеп куйды. Хатыны бик сөйкемле булган. Күз карашы моңсу. "Кичер мине, кичер. Мин синең иреңне ир итеп карармын", дип, аны Ира стенага элеп куйды. Ирга бу өй җәннәт кебек тоелды. Ул аш бүлмәсенә кереп, тиз генә тәмле ризык әзерләде. Өйгә җанырды. Исламның да кәефе күтәрелеп китте. Икенче көнне Исламның кече туганы Илгиз җиңгәсен күрергә дип килде. Бу өйдә күптәннән мондый тәртип булганы, тәмле исләр чыкканы юк иде. Илгиз керә-керешкә үк борыннарын кытыклап торган бәлеш исен таныды. Өйдә җылылык, җан җылысы бөтен өйгә таралган, яктыртып җибәргән. Әнә Ире чабып кына йөри. Аш-су иртән үк әзер. Бәлеше дә пешеп чыккан, җәймәләре дә өстәлендә. Ул улын мәктәпкә озатты да, Илгизнең киләсен белеп, тиз генә өстәл әзерләргә кереште. Кайрада шундый тәмле ризыкларны пешереп өлгергәндер, Исламның исе китте. Алар абыйлы-энеле икесе бергә өйгә керделәр. "Менә энем,
Таныш әле җиңгәң белән, таныш, бу Ира апаң була дип, Ислам Ираның аркасыннан барып сиде. Исәнмесез җиңги дип кул биреп исәнләште Илгиз. Исәнменем, исәнме? Менә мине абыең хуҗабикә булырсың дип алып килде әле дип, оялуын яшерә алмый тыйнак кына Ира да кулларын сузып исәнләште. Яхшы, абыйга бу зур йортта бер үзенә бик күңелсез шул. Матур гына яшәгез инде. Рәхмәт инем. Утыр әйдә, син киләсеңне белгәч, Ира апаң бәлешкә чаклы пешерде. Ой, рәхмәт, җиңги, рәхмәт. Эшкә икенче сменага, бүген дежурство минем. Иркенләп ашап, тамак туйдырып китә алам икән. Инде инем, сиңа да башлы күзле булырга вакыт. Картаеп беттең. Ира, ул безнең табиб. Холостяк дип көлеп куйды Ислам. Сың абый, тукта, башта сине өйләндерим, менә аннары күз күрер. Миңа булай да рәхәт бит, абый. Гел бәйләнәсең миңа. Бозылып китмәгәң дип куркам инем. Абый, спирт бар бездә, бозылмыйбыз. Аллаһы боерса дип көлде Илгиз. Я, әйдә ашагыз дип, Ира аларны табын янына чакырды. Шулай тәмле итеп ашап иштеләр, сөйләшеп утырдылар. Илгиз гел җиңгәсен күзәтте. Ира нәкъ менә абыйсына туры килә торган кеше булган бит. Бераз гына мәрхүм җиңгәсенә дә шаптыра җитмәсә. Ул да бит шундый ачык күңелле, чибәр, җитез кеше иде. Аллаһ Тәгалә аңа гомерне генә кыска итеп биргән шул. Нишләтәсең? Кечкенәдән бергә уйнап үскән, бер сыйныфта укыган Гөлфирә бик уңган иде. Яратышып туймыйлар иде бит. Нишлисең? Язмыш. Абый бу хатынын да аңа ашатып сайлаганмы, әллә язмышына шулай язылганмы, кем белсен. Ә менә Илгизгә ошаган кеше әлегә очрамады. Күп алар, бик күп. Аңа хәтта кызлар тынгылык бирми йөдәтәләр. Әмма Илгизнең күңеленә берсе дә керми. Буйдак булып бер үзе яши бирә. Ул абыйсыннан ерак түгел генә җинак матур йорт җиткерде. Хатын-кыз кулы тимәгән шыксыз, салкын өйдә ул бик сирәк куна. Күпчелек вакытын хастаханәдә үткәрә. Операция бүлмәсеннән чыга алмый. Хәер, ул ничектер бу ялгыз тормышка ияләште дә бугай. Аңа бер үзенә рәхәт кебек. Эштән өйгә, өйдән эшкә. Абыйсы өчен шатланды ул. Киң күңелле Ислам абыйсы хатыны белән әнисе мәңгелек йортларына киткәч югалып калды. Үз эшенә бикләнде. Аңа ике якын кешесен югалту бик авыр булды. Юаныч булып бер туган энесе генә калды. Менә хәзер шөкер, абыйсының да тормышы икенче сулыш алган. Заһидә Ира апасы киткәч, балтасы суга төшкән кеше төсле булып калды. Ул аны һәр көнне менә Ира апа килеп керер дип көтеп тора иде. Хәзер ишеген шакучы юк аның. Ашарга, эчәргә бетсә, кызын киендереп, кибеткә икәүләп чыгалар. Ул Ира апасын бик тә сагына. Соңгы вакытта Ира апасының юклыгыннан файдаланыпмы, Заһидә янына ашханәдә бергә эшләгән иптәш кызы Гадилә керә башлады. Билгеле инде, күчтәнәшсез түгел. Ашханәдән калдык-пыстык, ит, калган аш, боткалар алып керә. Сумкасыннан өстәлгә әкрен генә чиртук аракы да алып куярга чирканмый. Заһидә, мин синең эчмәгәнеңне бик яхшы беләм. Ачуланмасаң, бер рюмка гына салып куйым әле, ярыймы дустым, ди ул. Йөрәк яна бит, егетем ташлады. Ярар, эчәсең инде, алып кергәнсең бит дип риза булмаса да, Заһидә аңа кырыс кына чашка сузды. Дустым, белсәң иде минем хәлемне. 2 ел йөрдек бит, 2 ел. Хәзер әнә башка кыз тапкан имеш, өйләнешәләр ди. Каралы Гадилә, может, шулай яхшырак булыр. Менә минеке Казанга чаклы кырсаклы килеш алып килде дә ташлап калдырды. Заһидәнең күзләре чыланды. Баласын кулына алып, күз яшен агызды да агызды. Әйтерсеңлә, Гадиләнең генә кергәнен көткән. Бар ачуын, сагышын күз яшьләре белән агызды. Гадилә куркып калды. Нишләргә белми аптырады. Башта аңа су биреп карады, аннары "Мәле дускаем, мә, эчеп куй әле. Менә күрерсең, җиңел булып китәчәк. Әйдә, менә мин дә эчеп куям. Әйдә инде, Заһидә, бераз гына эч инде. Әйдә", диде. Барыбер эчертте. Баласын киртәле балалар караватына куеп, Заһидә башы әйләнүдән ятагына ук барып егылды. Аның башы әйләнде, тыны кысылды. Ул тагы да йомшарып, катрак еларга тотынды. Аңа Гадилә дә кушылды. Алар икесе кочаклашып еладылар. Гадилә аңа: "Менә тагын бераз гына эчәбез дә, җиңел булачак, Заһидә. Әйдә эчик, чукынсын ул ир-ат халкы", дип аңа тагын салып бирде.
Алар зарланыша, икесе бер чиртукны эчеп бетерделәр. Гадилә йоклап ук китте. Мәрьям генә: "Әни, ник эчтең?" дигән сыман ризасызлык белдереп кымырҗып ята. Заһидәнең исәбендә дә юк. Ул да Гадилә янәшәсендә йокыга талды. Аның күптәннән булай изрәп йоклаганы юк иде. Гел көтеп борчылып елап узды аның соңгы ярты елы. Мәрьям каты итеп елый башлагач кына Заһидә күзләрен ачты. Янында хырылдап йоклап яткан Гадиләне күргәч, аның ачуы чыкты. Шул әдәм кермәгән булса, булай каты итеп баш авыртмас иде. Ул тиз генә торып, баласын күкрәгенә кысты. "Елама, балам, елама. Курыкма, нарасыем. Мин сине әтиең ташлап киткән кебек ташламыйм. Елама, күз нурым", дип, аны күкрәген ачып имезергә кереште. Аның бик каты башы авырта, кысасы килә иде. "Нигә генә эчтем соң мин?" дип, үзен үзе бик каты ачуланды. Гадилә йоклый, шундый татлы итеп йоклый. Заһидә аны жәлләп тә куйды. "Бичаракай, моны да минем кебек ташлап киткәннәр бит. Нишләсен инде? Чарасыздан эчәдер", дип, ачуын кайтарды. "Йокласын, ярый. Аллаһ Тәгалә берәр әдәм рәтле кешесен очратсын инде бу бәндәгә", дип, аның өстенә покрывал япты. Ире яңа тормышыннан бик канәгать булып чабып йөри. Өйдә тәртип. Әле кияүгә чыкканнан бирле аның базарга барганы юк. Ислам аны җибәрми. "Өйдә хуҗабикә булып утыр, җаным. Монда сиңа булай да эш җитәрлек", дип эшкә чыгармый. Әлбәттә инде ире бик шат. Малайын мәктәпкә озата, каршы ала, дәресләрен караша, аш-су янында да йөгереп кенә йөри. "Бу бәхет миңамы соң?" дип, үзе дә ышанмый йөри ул. Заһидә янына бер айлап чамасы бара алганы юк аның. Эче пыша инде пышуын. Алай да шалтыратып карарга булды. Тулай тракның телефон номерын әллә кая тыккан, таба алмый азапланды. Исламга әйткән иде ул: "Бар, Ирочка, барып кил янына, күчтәнәчләреңне ал да. Мин как раз бүген ул якка барасым бар. Сине шунда төшереп калдырырмын", дип, аны сөендерде. Ире йөгерә, кирәк яраклар, күчтәнәчләр җыйды. Өе тулы мал, нәрсә алса да була. Заһидәгә барысы да кирәк. Аның бит эшләмәгәч акчасы да юктыр, дип, бераз акча, балага кием салым, ризыклар алып, алар юлга чыктылар. Ире юл буе Заһидәнең дә аңа ничек булышканын, улын карап торганын, авыр чакта аны ташламавын уйлап барды. Менә Заһидәнең тормышы көйләнсә, ул тулы бәхетле булыр иде. Нигәдер Заһидәгә тартыла ул. Туганы кебек күрә шул аны. Менә бераз өйгә урнашып беткәч, Ислам белән бергәләп аның әнисен эзләп табарга уйлап торалар. Ничектер Заһидәне әнисе белән дуслаштырып, ике кешене дә бәхетле итәсе килә аның. Ярый, анысына да вакыт җитәр, дип уйлап куйды. Үзенең үткән тормышын, авырлыкта узган яшь чакларын искә төшереп барды. Иренең язмышы бик катлаулы итеп язылган булган. Аңа 2 яше тулар-тулмас әнисе су буеннан каз бәпкәләрен алып кайтып килгәндә, кинәт яшенле яңгыр башлана. Һәм аны яшен суга. Озак кайтмыйча торгач, әтисе Назым каршы чыкса, әнисе инде егылган була. Ул аны ишек алдына күтәреп алып керә. Яңгыр астында чыкыр казып, җиргә дә күмеп карый. Ләкин барыбер алып кала алмый. Шул яшь баласын тотып, ул бер ялгызы кала. Бу вакытта иренең әнисен жәлләп бөтен авыл йылый. Ирене кызлык калырга теләүчеләр дә шактый була. Чөнки Назым еракка китеп эшли. Тормышлары мул, бар җирләре җитеш булган бу гаиләгә шул рәвешле зур кайгы килә. Әнисенең җидесен уздыру белән әтисе эшеннән чыгып, туган авылына, кызы янына кайта. Икесе генә яшәүе бердә җиңел булмый аларга. Авыл халкы Назымга кияүгә чыкмаган, бик тә уңган булган чая гына Мәликәне димли. Имеш, кызың үскәнче илән, аннары ул аңлый башлый, әнисен юксынып, сорылмасын дип, Назымны ирексезләп өйләндерәләр. Мәликә бик теләп чыга Назымга. Йорт бик яхшы, үзе менә дигән ир. Тагын ни кирәк? Ире үсеп җитеп авылдан китәр, аларга кымыча уламас дип уйлый. Беренче көннән үк ире дә Назымның хатынын күрә ул. Аны яратмый. Ире балакай, Мәликә әнисен бик яратса да, тегесе әтисе күрмәгәндә, бала ана җылысын эзләп сыенганда, аны хәтта чиметкәләп тә ала. Ире аңламый, тагын аңа килеп ябыша. Мәликә яңа шул эшне кабатлый. Әтисе эштән кайткач, аның итәгеннән төшми ире.
Һәм Мәликәнең моңа бик нык ачуы килә. Җае чыккан сайын, аеруча әтисе өйдә булмаганда, үгәй ана кызны рәнҗетергә тырыша. Әтисенең кызын бик яратуы аның ачуын китерә. Шулай яши торгач, Мәликә аңа малай алып кайта. Назимның башы күккә тия. Ул малайы яныннан бер генә минутка да китми. 4 яшедә тулмаган Ираға әле теге эшне, әле бу эшне кушып кына торалар. Кызчык Һәни назыннан гына түгел, Газиз әтисенең дә назыннан мәхрүм кала. Мәликә аларны аеру өчен бөтен көчен куя. Бу вакытта кызның әнисе ягыннан әбисе Кәримә әби икенче урамда гына яши. Ира күбрәк аның янында кунып кала башлый. Күршеләре әбисенә Мәликәнең Ираны рәнҗеткәнен сөйләп, аны үзенә алырга киңәш бирәләр. Әбисе кызын сорарга дип Назимнарга төшә. Бу вакытта Назим эштә була. Исәннәрмесез, Мәликә кызым дип килеп керә әбисе, Ираның кулыннан тотып. Яхшылар әле, син нишләп йөрисең монда? Сиңа ни кирәк тагын? Кызыңның кызын карап торам. Ни кирәк сиңа дип җикеренеп каршы ала аны килен. Кызым, миңа берни дә кирәкми. Мин сездән Ира кызымны сорарга килдем. Нәрсә сорап торасың, алда кит, ул безгә кирәкми, ди Мәликә. Кәримә күз яшьләрен күрсәтмәскә тырышып, оныгының киемнәрен ала да Ираны алып ишеккә юнәлә. Чыгып киткәндә, Мәликә, минем кызымның да әйберләрен бир әле дип сорый. Мәликә озак көттерми, шуны гына көткән кебек, бер төенчеккә төйнәгән әйберләрне каяндыр табып алып кирип, аның аяк астына ыргыта. Кәримә карчыкның йөрәк ярасы ачылып, аннан кан саркыган кебек була. Ул төенчекне бер ала, бер куя, аннары бер кулына әйберләрне, икенче кулына Ираны алып, бу йорттан чыгып китә. Кайтып җиткәнче аяклары калтырый, күңеле елый. Ничек кайтып җиткәнен дә аңламый. Әбием, мин анда бүтән җибәрмисеңме дип, әбисенә сарыла кыз. Юк, кызым, юк. Без синең белән икебез генә яшәячәкбез. Башка мин сине анда 1 минутка да җибәрмим. Нигә елыйсың, әбием? Әтием калгангамы? Юк, кызым, еламыйм. Күземә кояш яктысы кирип камаштырды дип, Ираны тынычландыра әбисе. Шулай алар икесе генә кечкенә, әмма җылы, нурлы өйдә яшәп киттеләр. Назим баштарак аны сагынып, еш төшә иде аларга. Аннары Ирен Мәликә җибәрми торган булды. Акчаны да бик аз китерде кызына Назим. Тупырдап уллары үсеп килә. Бераздан Ираның барлыгын да оныттылар. Авыл халкы Ирга булышып яшәде. Балаларыннан калган өс-баш, аяк киемнәре һәм башка кирәк-яракларны гел китереп тордылар. Авыл иратлары Назимга әйтмәделәр түгел, әйттеләр. Үз кызың бит, нигә Ираны оныттың дип. Анысы Мәликәсеннән курыкты. Ира мәктәптә яхшы гына укып китте. Әбисенә дә зур иптәш булды. Картайган көнендә бөтен эшен эшләп аңа булышып яшәде. Әти-әнинең балага булган җылы назы әлбәттә аңа җитешмәде. Ул аңа да күнекте. Шулай тиештер дип сабырлык сорап, Алла кушканча аңа буйсынып яшәде. Яшь аралары 3 кенә яшь булган туганы Мәликәнең улы Ленар белән бер мәктәптә укыды ул. Шунлыктан алар еш очрашып тордылар. Ленар да нәкъ әнисе сыман үткен телле, кырыс, усал булып үсте. Ираны мәктәптән аз елатып кайтармады. Ә бер көнне ул аны саклап торып, кышкы салкында карга батырып кыйнап ташлады. Бите тырналып, өйгә кычкырып елап кайткан Ираны күргәч, Кәримә карчыкның куркуы йөрәгенә төште. Кызым, ни булды, кем рәнҗетте? Әби, кем булсын, Ленар инде. Ул мине гел кыерсыта. Син минем әтиемнең яратмаган кызы, ә мин яраткан улы ди. Әнием шулай дип әйтә ди. Ул тагы да кычкырыбрак еларга тотынды. Елама, кызым, елама. Әтиең сине ярата. Тик ул гелештә. Синең яныңа еш килеп йөри алмый дип, аны әбисе тынычландырырга тырышты. Нигә соң ул Ленарның телен тыймый, әбием? Ул мине гел кыерсыта бит. Үзе икеле капчыгы, укуын да белми, диде Ира. Әнисе кебек икән. Аның әнисе дә мәктәптә көч хәл белән укып чыкты. Шуңа укырга да китә алмады, гынах шымлыгы дип ачуын кабартты Кәримә карчык. Әллә өйләренә барыйм микән? Кирәген биреп кайтыргадыр аның дип, бик җикеренсә дә Ира аны җибәрмәде. Ул аңардан чынлап торып курыкты. Чөнки Ленар бик иркә, усал малай булып үсте. Тирәсенә үзе кебек 5-6 малайны җыеп, төрле әшәкелекләр эшләп йөрде.
Мәктәптә оннан бөтен бала курка иде. Рәтләп укып та бетермәде мәктәпне. Әтисе каядыр СПТУга укырга керткән иде. Анда да укый алмады. Шул армия сафлары төзәткән булса гына дип уйланып барды Ира. Ира мәктәпне гел 5-легә генә тәмамласа да, югары уку йортына укырга керә алмады. Әбисе ул укып бетергән елда үлеп китеп, кыз бөтенләй ятим калды. Аның үлемен нык авыр кичерде Ира. Үзенә әти дә, әни дә булган әбисе күзләрен мәңгегә йомгач, Ираның кояшы сүнде. Тормышының ак төсләре юкка чыкты. Әнисен югалтканда, ул әле бик бәләкәй булган икән. Ә менә әбисен озату аның йөрәгенә төзәлмәслек яра салды. Ул эштән тынды. Бөтен шатлык сөенечләрен, тормыштагы һәрбер мизгеленең кичерешләрен уртаклашкан. Аны менә шундый көчле рухлы, уңган, кыю, гадел итеп үстергән әбисе иң газиз кешесе бөтенләйгә китте бит. Ира ятимлек ачысын менә хәзер генә татыды. Ай-һай ачы икән лә ул ятимлек. Ай-һай салкын икән ул ятимлекнең җилләре. Аның өчен җәйге җылы таңнар шыксыз, салкын булып атты. Бакчада сайраган кышлар да каткан күңелен иретә алмады. Шундый авыр йөкне төяп ул шәһәргә чыгып китте. Яшьрәк вакытта укырга керү теләге булса да, хәзер аның бу теләге юкка чыкты. Һәм ул Казанга килеп, заводка эшкә керде. Әтисен сабан туйларга кайткач кына күргәләде. Анда да Мәликәсе аларга сөйләшү мөмкинлеген бирмәде. Хәзер инде Ираның да күңеле катты. Кызының язмышы, тормышы белән кызыксынмаган Ират чын ирмени соң ул. Әтисе нык картайган иде соңгы күрүендә. Авырый диделәр. Йөрәге авырта икән. Ира заводта эшли башлады. Аңа монда да эш җиңел булмады. Ул бик тырышты. Хәтта планны иң беренчеләрдән булып үтәп, шәһәр советына депутатлыкка сайланды. Шунлыктан тулай торактан бер үзенә бер бүлмә бирделәр. Кешеләр белән аралашып яшәү, заводта эшләү бераз гына җиңеллек китерсә дә, кичләрен моңсу иде. Әбисен бик сагынды ул. Ярый әле күрше бүлмәдә заводта бергә эшләгән хезмәттәше Ирек яши. Кичләрен аның янына кич утырга дигән булып, ул кирип чыгып йөрде. Ул үзе дә тәмле итеп бәрәңге кыздыра да Ирекне ашарга чакыра. Ират бик ашарга пешерергә яратмаганлыктан, ул көн сайын диярлек Ирга кирип ашап чыга торган булды. Ирек тә буш кирмәде. Кайчак конфетләр, кайчак тәмле пирожныйлар белән сыйлады. Шулай алар бик якын дуслар булып киттеләр. Ирекнең дә әти-әнисе юк. Ул бер ялгызы. Балалар йортында тәрбияләнгән егет. Тәртипле генә, бераз оялчанрак бу егеткә баштарак Ира аптырады. Аның турында пешмәгән борчак дип уйлый торган иде. Аннары якыннанрак танышкач, ул аның нигә шундый йомшак икәненә төшенде. Балалар йорты әти-әни бирә торган наз булмау, ятимлек ачысы шундый тәэсир ясаган күрәсең Иреккә. Аларның дуслыклары тора-бара тирәнгәрәк тә китте бугай. Ирек еш кына аңа чәчәкләр бүләк итте, туган көннәрен, бәйрәмнәрне дә игътибарсыз калдырмады. Алар арасында мәхәббәт уты кабынды. Бу учак көннән-көн дөрләп янды. Алар сөю чаткыларын шул учакка салып кына тордылар. 4 елга якын очрашып йөргәч, ниһаять, Ирек Ирага тәкъдим ясады. Аның кулын сорады. Әтисе янында үсмәсә дә, Ира Ирекнең аның газиз әтисеннән соравын бик теләде. Эх, әбисе ничек шатланган булыр иде оныгының тормышка чыкканына. Бер ял көнендә алар авылга кайтып киттеләр. Иң беренче үзенең үскән нигезенә, әбисенең йортына кайттылар. Ирек авылның матурлыгына таң калды. Аның шәһәрдә үскәнлектән авылны бер тапкырда күргәне булмады. Су буйлары, урман күлләре, шилтірәп аккан чишмә, гомумән бөтен табигать таң калдырды аны. Икенче көн алар туп-туры кызның туган йортына, әтисе янына киттеләр. Өйгә килеп кергәндә, әтисе йортта нәрсәдер эшли иде. Күзгә күренеп картайган, бөгелгән әтисен күргәч, Ира әллә нишләп китте. Сыңгараларда бит аларның бөтенләй дә күрешкәннәре булмады. Авылга кайтып йөрде ул, кайтмады түгел, әмма аларга килмәде. Шул Мәликәдән курыкты. Әле бит уллары Ленарны да төрмәгә утыртып куйганнар. Тәртипсез, тәрбиясез булып үсте шул. Әгәр Мәликә Ираны үзе үстергән булса, бәлки улы да булай булмас иде. Ә ул Ираны тизрәк әбисенә биреп җибәрде дә, үзе тыныч, матур тормышта яшим дип хыялланды. Юк шул.
хыялы барып чыкмады. Үксез бала аңа үзе теләгән матур тормышта яшәргә тынгылык бирмәде. Ленары да тәртипсез булды. Әтисе тәрбияли башласа, ул аңа кычкырды, акырды гына. Соңыннан улы төрмәгә эләккәч, Мәликә эчеп юкка чыкты. Ул Ирадан гомер буе көнләште. Тик нәрсәгә көнләшергә иде соң? Ул сабый бала, әнисе үлгәч, аның яныннан китмәде дә. Аны әни итеп күрде, аннан җылы эзләде. Ә Мәликә аны читкә ырды. Әти, ни хәл дип, әтисен кочаклап алды Ира. Һәйбәт кенә кызым, кайттыңмы, үзең ни хәлсең? Әтисе елап җибәрде. Аннары Ира да әтисен кочаклап, икесе бергәләп еладылар. Ирек бераз уңайсызланды. Әмма ул шат иде Ираның әтисе белән шулай дуслашуына. Алар бит дошман да булмадылар. Очрашырга шул Мәликә генә ирек бирмәде. Әти, Мәликә апа кайдасың дип сорады Ира. Белмим, кызым. Ленарны төрмәгә утыртканнан бирле ул каядыр кәйф сафа кырып йөри. Кайтып күренгәне дә юк. Ленарны ни өчен утырттылар соң, әти? Эй, кызым, ул бит тәртипсез булып үсте. Әнисенең малае булды. Миңа сүз әйтергә ярамады. Әнә, армиядан кайткач, күңел ачып йөреп, төнлә Сәлимә карчыкның өенә кергәннәр дә үзен кыйнап, мәсхәрә итеп акчасын урлап чыкканнар. Күршеләре күреп калып, аларны шул төнне үк тоттылар. 8 елга утыртып та куйдылар. Үз кирәген алды ул, кызым. Әнисе дә каядыр йөри хәзер. Синең каргышың төште инде барыбызга да, кызым, беләм. Әти, юкны сөйләмә инде. Мин бер кайчан да сезне каргамадым. Башыма да килмәде ул хәл. Мин сине генә бик каты сагындым. Миңа әбием сез бирәсе җылыны тулысынча бирде, әти, борчылма. Ничек борчылмыйм инде, кызым? Минем йөрәгем утлы күмердә янды синең өчен үзгәләнеп. Шул тавыш чыкмасын дип, Гөлсиңа барып килергә куркып яттым. Мин иратмы, юкмы, кызым? Минем урным җәһәннәмдә, кызым. Әтисе дә, Ира да йылы иде. Туктале, әти, йылама. Мин бит шатлыклы хәбәр алып кайттым. Мин кияүгә чыгам. Менә булачак кияүең Ирек мине синнән сорарга дип кайтты. Шулаймы, кызым? Бигрәк яхшы, кызым. Мин синең өчен шатланып, тынычлап үләм димәк, балакаем. Тик теге дөньяга китәргә, әниең янына барырга куркам. Әниең бит безнең булай айрым яшәүебезгә риза түгел, диде дә әтисе иелеп төште. Әти, туктале. Әти, нәрсә булды? Син нишлисең? Ирек, бар әле күршеләргә. Аңа ярдәм кирәк. Табиб чакырсыннар. Ирек әйләнеп кергәнче, әтисе дөнья белән хушлашкан иде инде. Ира әтисен җирләгәч, шәһәргә китеп барды. Авыл халкы кызын Ираны бик сагынды. Шуның өчен генә елады. Шуны гына көткән икән бичаракай. Мәликә аның да, Ираның да җилеген суырды. Кызы белән икесен айырды, улын да харап итте. Соңгы вакытта күрше Минвәлигә сөйләп калдырган. Кызымның бәхиллеген алсам, китәргә дә ризамын дигән. Бик авыр яшәде соңгы елларда. Мондый тормышны Аллаһ беркемгә дә күрсәтмәсен дип сөйләде.